Инжил шәриф. Маттай бәян иткән яхшы хәбәр. Беренче бүлек. Ибраһим һәм Давуд туқымынан булган Гайса Мәсихнең нәсел шәҗәрәсе. Ибраһим Исхакның, Исхак Якубның, Якуб Яһудның һәм аның агай-инеләренең әтисе. Яһуд Тамардан туган Перес һәм Зерхның әтисе. Перес Хисрунның, Хисрун Рамның, Рам Аминадабның, Аминадаб Нахшунның, Нахшун Салмунның, Салмун Рәхәптән туган Бугазның, Бугаз Руттан туган Абитның, Абит Ишайның, Ишай Давуд патшаның әтисе. Давуд Урияның хатыныннан туган Сөләйманның, Сөләйман Рихабамның, Рихабам Абияның, Абия Асаның, Аса Ехашафатның, Ехашафат Яһурамның, Яһурам Уззияның, Уззия Йотамның, Йотам Ахазның, Ахаз Хизақияның, Хизақия Минашының, Минашы Амонның, Амон Йошияның әтисе иде. Исраил халкы көчләп Бабылга күчерелү дәврендә Йошияның улы Ехаякин һәм аның агай-энеләре туды. Бабылга көчләп күчерелгәннән соң Ехаякинның улы Шихалтиил туды. Шихалтиил Зерубабелнең, Зерубабел Абихудның, Абихуд Ильякимның, Ильяким Азурның, Азур Садыкның, Садык Ахимның, Ахим Илиутның, Илиут Ильязарның, Ильязар Маттанның, Маттан Якубның, Якуб Мәрьямның ире Йосуфның әтисе иде. Мәрьямнән Мәсих дип аталган Гайса туды. Ибраһимнан Давудка кадәр барлыгы 14 буын. Давудтан алып Бабылга көчләп күчерелгән вакытка кадәр 14 буын һәм Бабылга күчерелеп Мәсих туганга кадәр 14 буын булды. Гайса Мәсихнең тууы менә булай булган. Анасы Мәрьям Йосуф белән яшәшелгән булган. Әмма алар никахлашканчы Мәрьямнең изге рухтан балага узганы ачыкланган. Ире Йосуф исә тәкъва кеше буларак Мәрьямне уятка калдырмас өчен яшәшүне яшертен генә үзәргә ниятләгән. Әмма ул ниятләгәч, төшендә аның янына Раббы фәрештәсе килде һәм: Давуд нәселеннән булган Йосуф, Мәрьямне хатын итеп алырга курыкма. Ул карынында йөрткән бала изге рухтан уздырылган. Ул ир бала тудырачак. Син аңа Гайса дип исем кушарсың, чөнки ул үзенең халкын гөнаһлардан коткарачак. Диде. Булар барысы да Раббының пәйгамбер аша: Менә гыйффәтле кыз балага узачак һәм ир бала тудырачак. Аңа Иммануил дип исем кушарлар. Дигән сүзләре гамәлгә ашсын өчен булды. Иммануил Аллаһы безнең белән дигәнне аңлата. Йосуф йокысыннан уянгач, Раббының фәрештәсе нәрсә кушкан булса, шуны эшләде. Ул Мәрьямгә өйләнде. Әмма Мәрьям улын тудырганчы, Йосуф аңа якынаймады. Балага ул Гайса дип исем кушты. Икенче бүлек. Гайса Херод патша идарә иткән вакытта Яһудия җирендәге Бәйтлехем шәһәрендә туды. Шуннан соң Иерусалимга көнчыгыштан йолдызчылар килде. Яңа туган Яһүдләр патшасы кайда? Дип сорадылар алар. Без көнчыгыштан аның йолдызын күрдек һәм аңа табыну өчен сәҗдә кылырга дип килдек. Херод патша бу хакта ишеткәч хафага төште. Һәм аның белән бергә бөтен Иерусалим хафаланды. Халыкның барлык баш руханиларын һәм канунчыларын җыеп, ул алардан Мәсихнең кайда туарга тиешлеген сорады.
Яһудия җирендәге Бәйтлехем шәһәрендә. Диделәр алар. Чөнки пәйгамбәр аркылы Аллаһы булай дип әйткән. Һәм син Яһуд җирендәге Бәйтлехем, Яһуд җирендәге мөһим шәһәрләрдән иң түбәне түгелсең. Чөнки синнән юлбашчы чыгачак. Ул минем Исраил халкымның көтүчесе булачак. Шуннан соң Хирут йолдызчыларны яшертен рәвештә чакыртып алып, алардан йолдызның төгәл калыккан вакытын белеште, һәм аларны Бәйтлехемгә җибәреп: Барыгыз, бала хакында барында җентекләп белешегез. Аны тапкач, миңа хәбәр итегез. Мин дә аңа сәҗдә кылырга барыр идем. Диде. Патшаны тыңлаганнан соң йолдызчылар юлга чыктылар. Һәм алар көнчыгышта күргән йолдыз аларның алларыннан барды. Бала булган урынга килеп җиткәч, ул шул урын өстендә туктады. Йолдызны күреп алар шундый шатландылар, шундый сөенделәр. Йолдызчылар өйгә кергәч, анасы Мәрьям белән баланы күрделәр. Бала каршында сәҗдә кылдылар. Аннары хәзинә сандыкларын ачып, аңа алтын, ладан һәм мирра дигән хуш исле майлар бүләк иттеләр. Төшләрендә Хирут янына кире килмәскә дип кисәтү алгач, башка юл белән үз илләренә кайтып киттеләр. Алар китү белән Раббы фәрештәсе Йосыфның төшендә күренеп: Баланы анасы белән алып Мисырга кач. Мин сиңа әйткәнгә кадәр шунда кал. Чөнки Хирут баланы табып үтерергә ниятли. Диде. Ул торып, анасы белән баланы алды һәм төнлә белән Мисырга китте. Хирут үлгәнгә кадәр ул анда калды. Бу исә Раббының пәйгамбәр аша: Мисырдан чакырып алдым мин үземнең улымны дигәннәре гамәлгә ашсын өчен булды. Хирут үзенең йолдызчылар тарафыннан алданганын күреп, ик ярсыды. Ул Бәйтлехемдә һәм аның тирәсендә яшәүче 2 яшькә кадәр булган, ягъни йолдызчылар аркылы белгән вакытта туган бөтен ир балаларны үтерергә боерып, гаскәриләрен җибәрде. Иремия пәйгамбәр аша әйтелгәннәр шулай гамәлгә ашты. Рама шәһәрендә көчле тавыш, кычкырып һәм ыңгырашып елау ишетелә. Бу балалары өчен Рахилә елый, һәм үзенә юатуны теләми, чөнки алар юк инде. Хирут үлгәннән соң Мисырда Йосыфның төшендә Раббының фәрештәсе күренеп: Тур, баланы анасы белән алып Исраил җиренә әйләнеп кайт. Чөнки баланы үтерергә теләүчеләр инде үлделәр. Диде. Йосыф торды да анасы белән баланы алып Исраил җиренә китте. Әмма Яһудиядә атасы Хирут урынына Архилай патша идарә итүен ишетеп, Йосыф анда барырга курыкты. Төшендә кисәтү алгач, ул Галилея өлкәсенә китте һәм Насара шәһәренә барып урнашты. Раббының пәйгамбәрләр аркылы Аны Насаралы дип атарлар дигән сүзләре шулай гамәлгә ашты. 3-нче бүлек. Ул көннәрдә Яһудия чүленә чумдыручы Яхья килде. Ул: Тәүбә итегез. Күкләр патшалыгы якынлашты. дип игълан итте. Ишагыя пәйгамбәр: Чүлдә кычкыручының тавышы, Раббыга юл әзерләгез, аңа сукмакларны турайтыгыз дип Яхья турында әйткән иде. Яхья дия яныннан булган киемен күн кайыш белән буып бирде. Ашаган ризыгы саранча һәм кыр балы иде. Аның янына Иерусалим халкы һәм бөтен Яһудия белән Үрдүн буе төбәгендә яшәүчеләр килә иде. Килүчеләр үзләренең гөнаһларын икрар иттеләр һәм аларны Яхья Үрдүн елгасында чумдырды. Суга чумдырылырга дип, күп фарисейләрнең һәм саддукейләрнең килүен күреп, ул аларга: Сез, йылан тыкымы,
Аллаһының якынлашып килүче ачуыннан кача алырбыз дип сезгә кем әйтте? Ихлас күңелдән тәүбә иткәнегезне күрсәтә торган җимеш китерегез. Безнең атабыз Ибраһим дип күңелегездән әйтәсе булмагыз. Сезгә әйтәм, Аллаһы менә бу ташлардан Ибраһимга балалар булдыра ала. Балта агачлар төбендә ята. Ул инде әзерләп куелган. Яхшы җимеш бирми торган һәр агачны кисеп утка ташлыйлар. Мин тәүбә итүегезнең билгесе итеп сезне суга чумдырам. Әмма артымнан килүче миннән кыдрәтлерәк. Мин аның аяк киемнәрен күтәреп йөреп хезмәт күрсәтергә лаексыз. Ул сезне Аллаһы рухына һәм утка чумдырыр. Аның кулында җилгәргеч. Ул ашлыкны ындырда җилгәреп, будайын ашлык бурасына салыр, әкибәген сүнмәс утта яндырыр. Дип әйтте. Шул вакытта Урдун елгасында Яхья тарафыннан суга чумдырылу өчен Галилеядан Гайса килде. Яхья исә аны туктатырга тырышып: Син мине чумдырырга тиеш, ә син миңа килгәнсең, диде. Хәзер шулай булсын. Аллаһы ихтыярын без шуның белән үтәрбез. Диде аңа Гайса. Шуннан соң Яхья риза булды. Чумдырылу белән үк Гайса судан чыкты. Шул вакытта ук күкләр ачылды, һәм ул үзенә Аллаһы рухының күгәрчен рәвешендә иңүен күрде. Күктән: Бу минем сөекле улым. Ул минем куанычым. Дигән тавыш килде. 4-нче бүлек. Шуннан соң рух Гайсаны Иблистән сынатыр өчен шүлгә алып китте. Ризык капмыйча 40 көн һәм 40 төн үткәреп, Гайса бик нык ачыкты. Сынаучы Иблис аның янына килеп: Әгәр син Аллаһ улы булсаң, бу ташлар икмәк булсыннар дип боер. Диде. Гайса җавап бирде: Кеше икмәк белән генә түгел, бәлки Аллаһы әйткән һәр сүз белән яшәр дип язылган изге язмада. Шуннан соң Иблис аны Иерусалимга, изге шәһәргә алып килеп, Аллаһы йорты түбәсенең читенә бастырды һәм әйтте: Әгәр син Аллаһ улы булсаң, түбәнгә ташлан. Изге язмада әйтелгән бит. Аллаһы үзенең фәрештәләренә синең турыда кайгыртырга әмер бирер. Алар сине күтәреп алырлар, аякларын ташка бәрелмәс. Анда Раббы Аллаһыңны сынама дип тә язылган. Дип җавап бирде Гайса. Аннары Иблис аны бик тауга алып менеп, дөньядагы барлык патшалыкларны һәм аларның бөтен шөһрәтләрен күрсәтте һәм әйтте: Әгәр син йөзтүбән капланып миңа табынсаң, буларның һәммәсен сиңа бирермен. Кит, шайтан! Дип җавап бирде Гайса. Язылган: Раббы Аллаһыңа табын, аңа гына хезмәт ит. Шуннан соң Иблис аны калдырып китте, һәм Гайса янына фәрештәләр килделәр, һәм аңа хезмәт иттеләр. Яхьяның төрмәгә утыртылуы хакында белгәннән соң Гайса кире Галилеяга кайтты. Насараны калдырып китеп, ул Галилея диңгезе янындагы Зибулун һәм Нафтали җирендәге Капернаум шәһәренә барып урнашты. Бу исә Ишагия пәйгамбәр аша әйтелгәннәр гамәлгә ашсын өчен булды. Зәбулун җире, Нафтали җире, диңгезгә алып баручы юл. Үрдүн аръягындагы Галилея мәҗүсиләр иде. Караңгылыкта яшәүче халык бөек яктылыкны күрде. Үлем караңгылыгында яшәүчеләр өчен таң атты. Шул вакыттан алып Гайса: Тәүбә итегез, күкләр патшалыгы якынлашты, дип игълан итеп бирде. Галилея диңгезе яныннан үтеп барганда, Гайса бер туганның, Петр дип аталган Шимон һәм аның энесе Андрейның диңгезгә ятмә салуларын күрде. Алар балыкчылар иде. Миңа иярегез, мин сезне кешеләр тотучы итәрмен. Диде аларга Гайса. Алар шунда ук ятмәләрен калдырып, аңа иярделәр. Аннан киткәч, Гайса башка бер туганны, Зебедей улы Якубны һәм аның туганы Яхьяны күреп алды.
Алар үзләренең аталары Зебедей белән бергә кимәдә ятмәләрен төзәтәләр иде. Ул үзенә иярергә өндәде. Алар шунда ук кимәне һәм аталарын калдырып, Гайсәгә иярделәр. Гайсә бөтен Галилея җирендә гыйбадәтханәләрдә өйрәтеп, патшалык хакында яхшы хәбәрне игълан итеп, халыкны төрле авырулардан һәм чирләрдән сауыктырып бирде. Бөтен Сүрия буйлап аның хакында хәбәр таралды. Аның янына төрле авырулардан һәм интектергеч чирләрдән җәфаланганнарны, җенделәрне, иянәк белән авырганнарны һәм паралич сукканнарны алып килделәр. Гайсә аларны сауыктырды. Аның артыннан Галилеядан, Каладан, Иерусалимнан, Яһудиядән һәм Үрдүн аръягыннан килгән халык төркемнәре йөрде. 5-нче бүлек. Халык төркемнәрен күреп, Гайсә тауга менде. Ул утыргач, аның янына шәкертләре килделәр. Гайсә аларны өйрәтә башлады һәм әйтте: Рухи яктан фәкыйрләр бәхетле, чөнки күкләр патшалыгы аларныкы. Хәсрәт кичерүчеләр бәхетле, чөнки Аллаһы аларны юатыр. Юашлар бәхетле, чөнки Аллаһы аларга җир өстеннән хакимлек итәргә бирер. Тәкъвалыкка ашыккан һәм сусаган кешеләр бәхетле, чөнки Аллаһы аларның ул теләген үтәр. Шәфкатьлеләр бәхетле, чөнки аларга шәфкать күрсәтелер. Саф күңеллеләр бәхетле, чөнки алар Аллаһыны күрерләр. Татулык урнаштыручылар бәхетле, чөнки Аллаһы аларны үзенең балалары дип атар. Тәкъва булганнары өчен эзәрлекләнгәннәр бәхетле, чөнки күкләр патшалыгы аларныкы. Кешеләр сезне минем аркада хурлаганда, эзәрлекләгәндә һәм сезгә каршы төрле явызлык эшләгәндә сез бәхетле. Шатланыгыз һәм куаныгыз. Күкләрдә сезнең әҗерегез зур булачак. Чөнки сезгә кадәр яшәгән пәйгамбәрләрне дә шулай эзәрлекләделәр. Сез җир тузы. Әгәр туз үз тәмен югалтса, аңа ничек тәм керттерсең? Ул чыгарып ташланып кешеләрнең таптауыннан башка һич нәрсәгә дә яраклы булмас. Сез дөнья өчен яктылык. Тау башындагы шәһәр күренми кала алмас. Шулай ук шәмне яндыргач, аны чүлмәк астына куймыйлар, бәлки шәмдәлгә утырталар. Һәм ул өйдәгеләрнең барысы өчен дә яктырта. Сезнең яхшы эшләрегезне күреп, күктәге атагызны данласыннар өчен, сезнең яктылыгыгызда кешеләр алдында шулай балкысын. Минем хакта Муса канунын яки пәйгамбәрләр язганнарны юкка чыгарырга килгән дип уйламагыз. Мин юкка чыгарырга дип түгел, бәлки башкарырга дип килдем. Сезгә хак сүз әйтәм. Җир һәм күк юкка чыкканчы, канунның бер генә сызыгы да юкка чыкмаячак. Барысы да тормышка ашырылачак. Шулай итеп, кем дә кем бу иң кичкенә әмерләрнең берәрсен генә булса да бузып, кешеләрне шуңа өйрәтсә, ул кеше күкләр патшалыгында иң түбән кеше дип аталыр. Ә кем аларны үтәп, башкаларны да үтәргә өйрәтсә, ул кеше күкләр патшалыгында бөек булыр. Чөнки сезгә әйтәм, тәкъвалыгыгыз фарисейләрнекеннән һәм канунчыларныкыннан өстен булмаса, күкләр патшалыгына кермәячәксез. Сезнең ата-бабаларыгызга үтермә. Кеше үтерүче Аллаһы тарафыннан хөкем ителәчәк диелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, туганына ачу тотучы хөкем ителүгә лаек. Туганына яраксыз дип әйтүче исә югары киңәшмә алдында җавапка тартылуга, ә инде ахмак дип әйтүче җәһәннәм утына лаек. Шуңа күрә, әгәр Аллаһыга бүләк алып барганда, корбан китерү урынында туганыңның сиңа каршы берәр нәрсәсе булуы исеңә төшсә, бүләгеңне корбан китерү урыны алдында калдырып торып, башта туганың белән татулаш, аннан соң гына кире килеп бүләгеңне бир. Берәү синең белән дәгъвалашып, сине хакимгә алып барса, юлда барганда әле вакыт бар чакта дәгъвалы эшне җайга сал. Югыйсә гаепләүчең сине хакимгә китерер, хаким зиндан хезмәтчесенә тапшырыр, һәм сине зинданга ябарлар. Сиңа хак сүз әйтәм. Бурычыңның актык тиененә кадәр биреп бетермичә, аннан чыкмассың. Зина кылма дип ата-бабаларга әйтелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, хатын-кызга җинси теләк белән караучы күңеленнән инде зина кылган була. Әгәр сине уң күзең гөнаһка төшерсә, аны умырып алып читкә ташла. Бөтен тәнең җәһәннәмгә ташлануга караганда, бер әгъзаңны югалтуың синең өчен яхшырак булыр. Әгәр сине уң кулың гөнаһка төшерсә, аны чабып читкә ташла.
Синең бөтен тәнең җәһәннәмгә ташлануга караганда, бер агзаңны югалтуың синең өчен яхшырак булыр. Ата-бабаларыгызга берәрсе хатынын айырып җибәрә икән, аңа аерылышу кәгазе бирсен дип әйтелгән иде. Ә мин сезгә әйтәм, әгәр ир кеше хатынының зина кылу сәбәбе булмый торып, аның белән аерылышса, ул хатынын зина кылуга этәрә. Һәм аерылган хатынга өйләнгән кеше дә зина кыла. Ата-бабаларга ялган ант итмә. Раббы каршында биргән антыңны үтә дип әйтелгәнне дә сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, бөтенләй дә ант итмә. Күк белән дә ант итмә, чөнки ул Аллаһының тәхете. Җир белән дә ант итмә, чөнки ул Аллаһының аяк басу урыны. Иерусалим белән дә ант итмә, чөнки ул бөек патшаның шәһәре. Башың белән дә ант итмә, чөнки чәчеңнең бер бөртеген генә дә ак яки кара итә алмыйсың. Сезнең әйе дигән сүзегез әйе булсын, юк булсын. Шуннан артык һәммәсе шайтаннан була. Ата-бабаларга күз өчен күз, һәм теш өчен теш диелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, үзеңә явызлык кылучыга каршы килмә. Уң яңагыңа суккан кешегә сул яңагыңны да куй. Берәрсе сине хөкемгә тартып күлмәгеңне алырга теләсә, аңа өст киемеңне дә бир. Берәрсе сине бер ара җир үтәргә мәҗбүр итсә, аның белән 2 ара үт. Синнән сораучыга бир, һәм бурычка алырга теләүчене буш итмә. Ата-бабаларга якыныңны ярат, дошманыңны нәфрәт ит дип әйтелгәнне сез ишеттегез. Ә мин сезгә әйтәм, дошманнарыгызны яратыгыз, һәм сезне эзәрлекләүчеләр өчен дуга кылыгыз. Шулай эшләп сез күктәге атагызның балалары булуыгызны күрсәтерсез. Чөнки Аллаһы кояшын рәхимлеләр өчен дә, явызлар өчен дә чыгара, һәм яңгырын гаделләргә дә, гаделсезләргә дә яудыра. Әгәр сез үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, ул чакта Аллаһы сезгә ни өчен әҗер бирер? Салым җыючылар да шулай итәләр түгелме соң? Һәм сез дусларыгыз белән генә сәламләшсәгез, искитәрлек ни эшләгән буласыз? Мәҗүсиләр дә шулай эшләмиме соң? Шулай булгач, күктәге атагыз камил булган кебек, сез дә шулай камил булыгыз. 6-нчы бүлек. Кешеләр алдында тәкъва эшләрегезне күрсәтү максаты белән эшләүдән сакланыгыз. Югыйсә күктәге атагыздан әҗер алмассыз. Шуңа күрә садака биргәндә ул хакта быргы кычкыртма. Кешеләр аларга мактау яудырсын дип мунафиклар гыйбадәтханәләрдә һәм урамнарда шулай эшлиләр. Сезгә хак сүз әйтәм, алар тулысынча әҗерләрен алдылар. Ләкин син фәкыйргә ярдәм итәсең икән, ярдәмең яшертен рәвештә эшләнсен өчен сул кулың уң кулыңның ни эшләгәнен белмәсен. Һәм яшертен эшләнгән һәммә эшләрне күрүче атаң сиңа әҗереңне бирер. Дуга кылганда мунафикларча булмагыз. Алар барысы да күрсен дип гыйбадәтханәләрдә һәм юл чатында басып дуга кылырга яраталар. Сезгә хак сүз әйтәм, алар тулысынча әҗерләрен алдылар. Ә син дуга кылганда бүлмәңә кереп артыңнан ишегеңне яп һәм күзгә күренмәгән атаңа дуга кыл. Һәм яшертен эшләнгән һәммә эшләрне күрүче атаң сиңа әҗереңне бирер. Дуга кылганда мәҗүсиләр кебек буш сүзләр әйтмәгез. Алар дугаларыбызда күп сүзләр әйтсәк, илаһларыбыз безне ишетер дип уйлыйлар. Аларга охшамагыз. Сез атагыздан сораганчы ук, нәрсәгә мохтаҗ булуыгызны ул белә бит. Ә сез булай дуга кылыгыз. Күктәге атабыз, исемең изге дип иqrar ителсен. Синең патшалыгың килсен. Күктәге кебек җирдә дә синең ихтыярың гамәлгә ашсын. Бу көнгә кирәкле икмәгебезне безгә бүген бир. Башкаларның безгә карата эшләгән явызлыкларын без кичергән кебек, безнең дә начар эшләребезне син кичер. Безне сынауга дучар итмә, ә явыздан сакла. Чөнки кешеләрнең гаип эшләрен кичерсәгез, күктәге атагыз сезнекен дә кичерер. Ләкин үзегез кичермәсәгез, сезнең дә яман эшләрегезне күктәге атагыз кичермәс. Ураза тотканда мунафиклар кебек караңгы чырайлы булмагыз. Үзләренең ураза тотуларын кешеләр күрсен дип, алар шулай караңгы чырай белән йөриләр. Сезгә хак сүз әйтәм, алар әҗерләрен тулысынча алдылар. Ә син исә ураза тотканда чәчләреңне майла һәм битеңне ю. Синең ураза тотуыңны кешеләр түгел, күзгә күренмәгән атаң гына күрсен. Һәм яшертен эшләнгән барча эшләрне күрүче атаң сиңа әҗереңне бирер. Үзегезгә байлыкны җирдә җыймагыз. Анда аны көя тапый, ул тутыга, араклар урлап чыга.
Әмма сез хәзинәне күктә җыегыз. Анда аны көя дә тапамый, ул тутыкмый да, караклар да кирип аны урлап чыкмый. Чөнки хәзинәң кайда булса, күңелең дә шунда булыр. Тәннең яктырткычы күзләр. Күзләрең яхшы булса, тәнең якты булыр. Ләкин күзләрең начар булса, бөтен тәнең караңгы булыр. Әгәр синең ишеңдәге яктылык караңгылык була икән, ул чакта бу караңгылык нинди тирән була. Берәү дә ике хуҗага хезмәт итә алмас. Берсен яратмас, икенчесен яратыр. Берсенә тугры булыр, икенчесен санга сукмас. Аллаһыга да, байлыкка да бер юлы хезмәт итә алмассыз. Шуңа күрә мин сезгә әйтәм, тормышыгыз өчен ни белән тукланырга һәм эшәргә дип, тәнегез өчен нәрсә кияргә дип борчылмагыз. Җан ризыктан, тән киемнән мөһимрәк түгелме соң? Кошларга карагыз. Алар чәчмиләр дә, урмыйлар да, ашлыкны амбарларга да салмыйлар. Әмма аларны сезнең күктәге атагыз туендыра. Ә сез кошлардан кыйммәтлерәк түгелме соң? Сезнең кайсыгыз кайгырганга карап гомерен бер сәгатькә булса да озайта ала? Һәм кием өчен ник кайгырасыз? Кыр чәчәкләренә карагыз. Алар ничек үсәләр? Эшләмиләр дә, эрләмиләр дә. Әмма сезгә әйтәм, Сөләйман патша үзенең бөтен мәхәббәтлелегендә дә аларның берсе кебек тә киенмәгән. Бүген кырда үсеп утырган, иртәгә утка ташланачак үләнне Аллаһы шулай киендерә икән, сезне инде бигрәк тә киендермәсмени, аз иманлылар. Шулай итеп, безгә нәрсә ашарга, безгә нәрсә эчәргә, безгә нәрсә кияргә дип кайгырмагыз. Мәҗүсиләрнең төп кайгылары шул. Ә сезгә буларның һәммәсенең кирәк икәнен күктәге атагыз белә. Барыннан да бигрәк аның патшалыгын һәм ул кушканнарны ничек тормышка ашырырга икәнен эзләгез. Һәм буларның барысы сезгә бирелер. Иртәгә булачак көн өчен кайгырмагыз. Иртәгә булачак көн үзе хакында үзе кайгыртыр. Һәр көннең үз мәшәкатьләре җитәрлек. 7нче бүлек. Берәүне дә хөкем итмәгез. Сезне дә Аллаһы хөкем итмәс. Чөнки нинди хөкем белән хөкем итсәгез, сез дә шундый хөкем белән хөкем ителерсез. Һәм нинди үлчәм белән үлчәсәгез, сезгә дә шундый үлчәм белән үлчәп бирелер. Ничек син туганыңның күзендәге шүк бөртеген күрәсең, ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең? Үз күзеңдә бүрәнә булганда, син ничек туганыңа күзеңдәге шүкне алыйм әле дип әйтә аласың? Мунафик, элек үз күзеңдәге бүрәнәне чыгар, аннары инде күзләрең ачык күрер, һәм туганыңның күзендәге шүкне ала алырсың. Изге нәрсәне этләргә бирмәгез. Алар сезгә борылып үзегезне бутарларлар. Инҗиләрегезне дуңгызлар алдына сипмәгез. Алар ул инҗиләрегезне аяклары белән таптарлар. Сорагыз, сезгә бирерләр. Эзләгез, табарсыз. Шакыгыз һәм сезгә ачарлар. Чөнки һәр сораучы ала, эзләүче таба һәм шакучыга ачарлар. Арагыздан кайсыгыз икмәк сораучы улына таш бирер? Һәм ул балык сораганда кайсыгыз йылан бирер? Әгәр сез явыз кешеләр булып та, балаларыгызга яхшы нәрсәләр бирә беләсез икән, сезнең күктәге атагыз үзеннән сораучыларга бигрәк тә бирәчәк. Кешеләрнең сезгә нәрсә эшләүләрен теләсәгез, үзегез дә аларга шуны эшләгез. Чөнки Муса канунының һәм Пәйгамбәрләр китабында язылган тәгълиматның мәгънәсе шунда. Тар капкадан кирегез. Чөнки һәлакәткә илтүче юл җиңел, капкасы да киң, һәм күпләр шул капкадан керәләр. Ә тормышка керә торган капка кысан, юлы тар һәм аны азлар гына таба. Яныгызга сарык тиресе ябынып килүче ялган пәйгамбәрләрдән сакланыгыз. Тире ябынган ерткыч бүреләр алар. Сез аларны җимешләренә карап танырсыз. Күгән куагыннан йөзем, тигәнәктән инҗир җыялармыни? Менә шулай яхшы агач яхшы җимеш бирә, ә начар агач начар җимеш бирә. Яхшы агач начар җимеш бирә алмый, һәм начар агач яхшы җимеш бирә алмый. Яхшы җимеш бирми торган һәр агачны кисеп утка ташлыйлар. Шулай итеп, ялган пәйгамбәрләрне җимешләренә карап танырсыз. Күк патшалыгына миңа Раббым, Раббым дип әйтүче һәр кем түгел, ә күктәге атам ихтыярын үтәүче генә керәчәк. Кыямәт көнендә миңа күпләр: Раббым, Раббым, без синең исемеңнән пәйгамбәрлек итмәдекмени? Синең исемең белән җеннәрне куып чыгармадыкмыни? Синең исемең белән башка күп кодрәтле эшләр эшләмәдекмени дип әйтерләр. Менә шул вакытта мин аларга: сезне, явызлык кылучыларны мин һич кайчан белмәдем, китегез янымнан дип җавап кайтарырмын.
Шулай итеп, минем сүзләремне ишетеп, аларны үтәүче һәр кем үзенең йортын таш өстенә салган акыллы кешегә охшаган. Яңгыр явып, елгалар ташып, көчле җилләр исеп шул йортка ябырылган, әмма ул җимерелмәгән. Чөнки йорт таш нигез өстенә салынган булган. Ә инде ишетеп тә, сүзләремне үтәмәүче кеше үзенең йортын ком өстенә төзегән акылсыз кешегә охшаган. Яңгыр явып, елгалар ташып, көчле җилләр исеп шул йортка ябырылган. Ул йорт җимерелеп төшкән, һәм аның җимерелүе бик каты булган. Гайса сүзләрен тәмамлагач, аның өйрәтүенә халык хәйран калды. Чөнки ул аларны канунчылар кебек түгел, бәлки хакимлеге булган кеше кебек өйрәтте. 8-нче бүлек. Гайса таудан төшкәч, аның артыннан күп халык йөрде. Менә аның янына бер махаулы кеше килеп тез чүкте һәм: Әфәндем, әгәр теләсәм, мине тазарта алыр идем, диде. Гайса кулын сузып аңа кагылды һәм: Әйе, телим, тазарын, диде һәм шунда ук аның махавы тазарды. Шуннан соң Гайса аңа әйтте: Кара аны, берәүгә дә сөйләмә. Ә руханига барып үзеңне күрсәт, һәм терелүеңне исбатлау билгесе итеп, Муса кануны буенча таләп ителгән бүләкне тәкъдим ит. Гайса Капернаумга килгәч, аннан ярдәм сорап йөзбашы килде. Әфәндем, минем хезмәтчем өйдә параличтан бик нык газапланып ята. Мин барып аны савыктырырмын, диде Гайса. Әфәндем, сине үз йортымда кабул итәргә мин лаеклы түгелмен. Дип җавап бирде аңа йөзбашы. Тик сүз генә әйт, һәм минем хезмәтчем савыгачак. Мин үземдә буйсынудагы кеше, һәм минем кул астымда гаскәриләр бар. Аларның берсенә кит дисәм китә, икенчесенә кил дисәм килә. Хезмәтчемә моны эшлә дисәм эшли. Моны ишетеп, Гайса хәйран калды һәм артыннан ярып баручыларга әйтте: Сезгә хак сүз әйтәм. Исраилдә мин мондый ышануны һич кемдә күрмәгән идем. Мин сезгә әйтәм, көнчыгыштан һәм көнбатыштан күпләр килерләр, һәм күп патшалыгында Ибраһим, Исхак һәм Якуб белән бергә мәҗлес өстәле артында утырырлар. Ә кемгә патшалык алдан билгеләнгән иде, алар тышкы караңгылыкка куылырлар. Анда елау һәм тешләр шыкырдату булыр. Йөзбашына Гайса: Өеңә кайт, һәм сиңа иманың буенча булсын, диде. Һәм аның хезмәтчесе шул сәгатьтә үк савыкты. Гайса Питернең өенә килде һәм аның кайнанасының кызышып авырып ятуын күрде. Гайса бу хатының кулына кагылгач, кызышуы шунда ук бетте һәм ул торып Гайса хөрмәтенә табын әзерләй башлады. Ә инде кич җиткәч, Гайса янына җинле булган күп кешеләрне китерделәр. Ул үзенең сүзе белән явыз рухларны куып чыгарды һәм бөтен авыруларны савыктырды. Чөнки Ишагыя пәйгамбер аша: Ул безнең сырхауларыбызны үзенә алды һәм авыртуларыбызны күтәреп алып китте, дип әйтелгәннәр тормышка ашарга тиеш иде. Тирә-ягындагы халык төркемнәрен күреп, Гайса шәкертләренә диңгез аръягына кичеп чыгарга кушты. Шуннан соң аның янына бер канунчы килеп: Остаз, син кая гына барсаң да, мин синең артыңнан барырмын, диде. Төлкеләрнең өннәре, кошларның оялары бар, ә адам улының баш төртер урыны да юк, дип җавап бирде Гайса. Аның шәкертләреннән икенче берәүе Гайсага әйтте: Әфәндем, өемә кайтып башта атамны җирләп килергә рөхсәт ит. Ләкин Гайса аңа: Миңа ияр, үлеләрне үле кешеләр үзләре күмсен, диде. Гайса кимәгә керде. Аның артыннан шәкертләре дә керде. Кинәт диңгез өстендә көчле давыл күтәрелде. Дулкыннар кимәгә бик каты итеп бәрделәр һәм аңа су керде. Ә Гайса йоклап ята иде. Шәкертләре килеп аны уяттылар һәм: Раббыбыз, коткар, батабыз! дип кычкырдылар. Ни өчен сез шундый куркак, аз иманлылар? Диде ул аларга. Гайса торып, җилләрне һәм диңгезне тыйды һәм тынлык урнашты. Кем соң ул?
җилләр дә, диңгез дә буйсына аңа. Дип кешеләр таң калды. Гайса аргы як ярдагы Гадәрә җиренә килгәч, каберләр арасыннан аңа каршы җинле ике кеше килеп чыкты. Алар шундый усал булган ки, хәтта ул юлдан һеч кем үтә алмаган. Аллаһы улы, сиңа бездән нәрсә кирәк? Син монда безне вакытыннан элек җафаларга килдеңме? Дип кычкырдылар алар. Ерак түгел дуңгызларның зур көтүе утлап йөри иде. Җиннәр: Әгәр безне куып чыгарсаң, дуңгыз көтүенә җибәрче, дип үтенделәр аннан. Барыгыз. Дип җавап бирде Гайса. Җиннәр чыгып дуңгызлар эченә керделәр. Шунда бөтен көтү текә ярдан диңгезгә атылып, суга батып үлде. Көтүчеләр исә торып чаптылар. Алар шәһәргә йөгереп кайтып, барысы хакында да сөйләделәр. Җинле кешеләр белән дә ни булганын хәбәр иттеләр. Һәм менә бөтен шәһәр халкы Гайсаның каршысына килде. Аны күреп, алар аннан үзләренең җиреннән китүен үтенделәр. 9-нчы бүлек. Гайса кимәгә кереп диңгезне кичте һәм үзе яшәгән шәһәргә килде. Берничә кеше паралич суккан авыруны ятагы белән күтәреп аңа китерделәр. Гайса аларның ышануларын күреп авыруга әйтте: Кыю бул, бала. Синең гөнаһларың кичерелде. Шул вакытта канунчылар эчләреннән генә: Бу кеше көфер сүз сөйли, диделәр. Гайса аларның ни уйлауларын белеп сорады. Ни өчен сезнең күңелегездә шундый начар уйлар? Ничек дип әйтергә җиңелрәк? Синең гөнаһларың кичерелде дипме, әллә тор да йөр дипме? Ләкин сез хәзер Адам улының җирдә гөнаһларны кичерергә хакимлеге барлыгын белерсез. Һәм Гайса паралич суккан кешегә: Тор, үзеңнең ятагыңны алып өеңә кит, диде. Тегесе торып өенә кайтып китте. Моны күреп торган халык куркышып калды һәм кешеләргә шундый хакимлек биргән Аллаһыны данлады. Шул урыннан китеп барганда, Гайса салым җыю урынында утыручы Матта исемле кешене күрде һәм: Минем артымнан бар, диде. Маттай торып аның артыннан китте. Гайса аның өенә ашка килгәч, анда күп кенә салым җыючылар һәм гөнаһлы бүтән кешеләр дә җыелды. Алар Гайса һәм аның шәкертләре белән бер аш өстәле артында утырдылар. Фарисейләр моны күреп шәкертләргә әйттеләр: Ни өчен сезнең остазыгыз салым җыючылар һәм башка гөнаһлылар белән бергә ашый? Гайса моны ишетеп җавап бирде: Табиб сәламәт кешеләргә түгел, авыруларга кирәк. Барыгыз, һәм мин корбанны түгел, шәфкатьлелекне телим дигән сүзләрнең мәгънәсен өйрәнегез. Мин бит тәкъва кешеләрне түгел, бәлки гөнаһлыларны чакырырга дип килдем. Шуннан соң аның янына Яхьяның шәкертләре килеп: Ни өчен без һәм фарисейлар еш ураза тотабыз, ә синекеләр ураза тотмыйлар? дип сорадылар. Гайса аларга җавап бирде: Кияү егете үзләре белән бергә булганда, туйдагы кунаклар кайгыра алырлармы? Әмма килер бер көн, алар яныннан кияү алыныр, һәм шул чакта алар ураза тотарлар. Иске киемгә яңа тукымадан ямаулык салмыйлар, чөнки ул иске тукыманы басып төшеп, тишекне тагын да зурайтыр. Һәм яңа шәрабны иске турсыкка салмыйлар. Югыйсә иске турсык тишелер дә, шәраб та агып бетәр, турсык та әрәм булыр. Юк, яңа шәрабны яңа турсыкка салалар. Шул вакытта шәраб та, турсык та сакланып калыр. Гайса шулай сөйләп торганда, аның янына яһүд башлыкларының берсе килеп тез чүкте һәм аңа әйтте: Хәзер генә минем кызым үлде. Ә син аның янына килеп, өстенә кулларыңны куйчы, һәм ул яшәячәк. Гайса торды һәм шәкертләре белән аның артыннан китте. Шул вакыт 12 ел буе кан китүдән интеккән хатын арттан килеп, аның киеменең чабуына кагылды. Чөнки ул: Аның киеменә генә кагылсам да, савылыр идем, дип эченнән генә уйлаган иде. Гайса борылып карады һәм аны күреп: Кыю бул, кызым, сине ышануың савыктырды, диде һәм хатын шундук савыктырылды.
Башлыкның өенә кергәч, Гайсан да матәм киләрен уңаучыларны һәм елаучылар төркемен күрде һәм Китегез моннан. Кыз бала үлмәгән, ул йоклый, диде. Аннан көлә башладылар. Ләкин халык өйдән чыгарылгач, Гайса бүлмәгә кереп, кызның кулыннан тотты һәм кыз урыныннан торды. Бу хактагы хәбәр шундагы бөтен тирә-як җирләргә таралды. Гайса аннан киткәндә артыннан ике сукыр ярды. Давыт улы, безгә шәфкать күрсәтче! Дип кычкырдылар алар. Ул өйгә кергәч, бу сукырлар аның янына килделәр һәм Гайса минем ярдәм итә алуыма сез ышанасызмы? дип сорады. Әйе, әфәндем! Дип җавап бирделәр алар. Гайса аларның күзләренә кагылды һәм Ышануыгыз буенча булсын сезгә, диде. Һәм алар күрә башладылар. Гайса аларга карагыз аны, бу хакта беркем дә белмәсен. дип каты кисәтеп әйтте. Әмма алар киткәч, аның хакында шундагы бөтен тирә-як җирләрдә сөйләп бирделәр. Алар китәм дигәндә, Гайса янына җинле, телсез кешене китерделәр. Гайса җинне куып чыгаргач, телсез кеше сөйләшә башлады. Моңа халык хәйран калды һәм әйтте: Исраилдә бер кайчанда мондый хәлне күргәнебез булмады. Ләкин фарисейлар Ул җиннәрне җиннәр башлыгы көче белән куып чыгара дип каршы сөйләделәр. Гайса гыйбадәтханәләрдә өйрәтеп, бөтен шәһәрләр һәм авыллар буйлап патшалык хакындагы яхшы хәбәрне игълан итеп, халыкны төрле авырулардан һәм сирләрдән савыктырып бирде. Ул халык төркемнәрен күреп кызганды. Алар көтүчеләре булмаган сарыклар кебек борчылган һәм таралган иделәр. Шул чакта Гайса шәкертләренә әйтте: Урасы ашлык күп, ә уракчылар аз. Шуңа күрә ашлык хуҗасына ялварыгыз. Ашлык урырга эшчеләр җибәрсен. 10-нчы бүлек. Гайса үзенең янына 12 шәкертен чакырып алып, аларга шакшы рухларны куып чыгару һәм төрле авыру зәхмәтләрдән сауыктыру вакаләте бирде. Менә ул 12 рәсүлнең исеме. Беренчесе Питер дип аталган Шимон һәм аның энесе Андрей, Зебедей улы Якуб һәм аның энесе Яхья, Филипп һәм Бартоломай, Томас һәм салым җыючы Маттай, Халфай улы Якуб, Таддай, көрәшүче Шимон һәм Гайсәгә хыянат итәчәк Яһуд Искариот. Гайса менә шушы 12-не насихат биреп җибәрде. Башка халыкларга бармагыз һәм Самариянең бер шәһәренә дә кермәгез. Бигрәк тә Исраил халкының югалган сарыклары янына барыгыз. Барганда исә күкләр патшалыгы якынлашты дип хәбәр итегез. Авыруларны сауыктырыгыз, үлгәннәрне терелтегез, махаулыларны тазартыгыз, җиннәрне куып чыгарыгыз. Бушлай алдыгыз, бушлай бирегез. Путагызга салырга дип үзегез белән алтын да, көмеш тә, бакыр акча да алмагыз. Биштәр дә, алмаш күлмәк тә, аяк киеме дә, юл таягы да алмагыз. Эшче үзенә ризык бирелүгә лаек. Берәр шәһәр яки авылга килгәч, анда кем лаеклы булуын табып, үзегез киткәнгә кадәр аның өендә калыгыз. Өйгә кергәндә иминлек теләген әйтеп керегез. Әгәр өй лаеклы булса, анда сез теләгән иминлек булсын. Ә лаексыз булса, сезнең иминлегегез үзегезгә кире кайтсын. Ә берәр йорт яки шәһәр сезне кабул итмәсә, сүзләрегезне тыңламаса, ул чакта бу йорттан яки бу шәһәрдән киткәндә, аякларыгыздагы тузанны кагып төшерегез. Сезгә хак сүз әйтәм, хөкем көнендә Сәдум белән Гамура шәһәрләренә бу шәһәргә караганда җиңелрәк булыр. Мин сезне бүреләр арасына сарыкларны җибәргән кебек җибәрәм. Шуңа күрә йыланнар кебек сакланучан һәм күгәрченнәр кебек эчкерсез булыгыз. Кешеләрдән сакланыгыз. Алар сезне мәхкәмәләргә тапшырырлар, гыйбадәтханәләрендә камчыларлар. Сезне минем аркада идарәчеләр, патшалар алдына китерерләр. Бу сез аларга һәм халыкларга минем хакта шаһидлек итсен өчен булыр. Сезне хөкем итәргә китергән чакта, нәрсә һәм ничек сөйләргә дип хафаланмагыз. Сезгә ул сәгатьтә нәрсә сөйләргә кирәклеге белдерелер. Чөнки әйткән сүзләрегез сезнеке булмас, бәлки сезнең аша атагызның рухы сөйләр. Туган-туганын, ата баласын үлемгә тапшырыр. Ә балалар ата-аналарына каршы чыгып, аларны үтертерәләр.
Минем өчен барысы да сезне нәфрәт итәр. Ләкин ахырга кадәр чыдаган кеше котылыр. Бер шәһәрдә эзәрлекли башласалар, башкасына качыгыз. Сезгә хак сүз әйтәм. Сез Исраилнең барлык шәһәрләрен әйләнеп чыгарга өлгергәнче, Адам улы киләчәк. Шәкерт үзенең устазыннан үстен булмый, һәм хезмәтче дә үзенең хуҗасыннан үстен булмый. Шәкерт исә устазы кебек булса, хезмәтче хуҗасы кебек булса, шул җитә. Йорт хуҗасын Белзебул дип атыйлар икән, өйдәгеләрен инде бигрәк тә шулай дип атарлар. Шуңа күрә алардан курыкмагыз. Ачылмый калачак бернинди капланган нәрсә һәм беленми калачак бернинди яшерен нәрсә юк. Мин сезгә караңгылыкта сөйләгәннәрне көн яктысында сөйләгез. Пышылдап әйткәннәрне өй түбәләреннән игълан итегез. Тәнне үтереп тә, җанны үтерә алмаучылардан курыкмагыз. Бәлки күбрәк җәһәннәмдә җанны да, тәнне дә һәлак итә алучы Аллаһыдан куркыгыз. Ике чыпчык бер бакыр тәңкәгә сатыла түгелме соң? Әмма аларның берсе дә атагызның ихтыярыннан башка җиргә егылып төшмәс. Сезнең хәтта башыгыздагы һәр чәч бөртегегез дә санаулы. Шулай итеп курыкмагыз. Сез күп чыпчыкларга караганда кыйммәтлерәк. Шулай итеп, мине кешеләр алдында икрар иткән кешене мин дә күктәге атам алдында икрар итәрмен. Инде берәрсе кешеләр каршында миннән ваз кичсә, мин дә күктәге атам каршында аннан ваз кичәрмен. Мине җиргә тынычлык китерергә килде дип уйламагыз. Мин тынычлык китерергә дип килмәдем, әмма кылыч алып килдем. Чөнки мин улы белән атаны, кызы белән ананы, килен белән кайнананы айырырга дип килдем. Һәм кеше өчен өйдәгеләре дошман булыр. Үзенең атасын яки анасын миңа караганда күбрәк яратучы кеше миңа лаек түгел. Үзенең улын яки кызын миңа караганда күбрәк яратучы кеше миңа лаек түгел. Үзенең хашын алмаган һәм миңа ияреп бармаган кеше миңа лаек түгел. Тормышын үзе өчен сакларга тырышучы кеше аны югалтыр. Минем өчен тормышын югалткан кеше аны табар. Сезне кабул итүче мине кабул итә. Мине кабул итүче мине җибәрүчене кабул итә. Пәйгамбәрне пәйгамбәр булганы өчен кабул итүче пәйгамбәрнең әҗрен алыр. Тәкъваны тәкъва булганы өчен кабул итүче тәкъваның әҗрен алыр. Кем шушы иң түбәннәрнең берсенә минем шәкертем булганы өчен эчәргә дип бер чынаяк салкын су бирә, хак сүз әйтәм, әҗреннән мәхрүм калмаячак. 11-нче бүлек. Гайса үзенең 12 шәкертенә насихат биреп бетергәч, башка шәһәрләрдә өйрәтеп һәм вагызлап йөрергә дип аннан китте. Яхья исә төрмәдә чакта Мәсихнең кылган гамәлләре хакында ишеткәч, Килергә тиеш булган зат синме? Әллә башка берәүне көтикме? дип сорарга үзенең шәкертләрен җибәрде. Гайса аларга җавап бирде. Барыгыз, күргәннәрегезне һәм ишеткәннәрегезне Яхьяга кайтып сөйләгез. Сукырлар янә күрә, аксаклар йөри, махаулылар тазарына, чукраклар ишетә, үлгәннәр терелеп тора һәм фәкыйрьләргә яхшы хәбәр игълан ителә. Кем минем хакта шикләнми, шул бәхетле. Яхья шәкертләре киткәндә, Гайса халыкка Яхья хакында сөйли башлады. Сез чүлгә нәрсә карарга бардыгыз? Җилдә тирбәгән камышны карарга дипме? Нәрсә карарга бардыгыз соң? Купшы кием кигән кешенеме? Бит купшы кием кигәннәр сарайларда яшиләр. Ул чакта нәрсә карарга бардыгыз? Пәйгамбәрнеме? Әйе, мин сезгә әйтәм, ул пәйгамбәрдән дә биегрәк. Изге язмада мин синең алдыңнан хәбәрчемне җибәрәм. Ул синең алдыңнан сиңа юл әзерләр дип язылган сүзләр аның турында. Сезгә хак сүз әйтәм. Хатын-кыздан туган кешеләр арасында чумдыручы Яхьядан биегрәк һич кем булмады. Әмма күкләр патшалыгында иң кичкенәсе дә аннан өстенрәктер. Чумдыручы Яхья көннәреннән алып бүгенгә хәтле күкләр патшалыгы өчен көрәш бара, һәм көч куючылар аны кулга төшерәләр. Чөнки барлык пәйгамбәрләр һәм бөтен канун Яхьяга кадәр пәйгамбәрлек иттеләр. Һәм әгәр кабул итәргә телисез икән, белегез, ул килергә тиешле Ильяс. Кулаклары булган ишетсен. Хәзерге заман кешеләрен нәрсә белән чагыштырырга икән? Алар: "Без сезгә күңелле көйләр уйнадык, сез биемәдегез.
Без кайгылы җырлар җырладык, сез кайгырып еламадыгыз дип, базар мәйданында бер-берсенә кычкырып утыручы балаларга охшый. Чөнки Яхья килде, ашамый да, шәраб та эчми, һәм кешеләр ул җенле диләр. Адам улы килде, ашый һәм эчә. Алар күрегез әле, бирән, эчкече, салым җыючыларның һәм гөнаһлыларның дусты диләр. Ә Аллаһының зирәклеге үзенең эшләре белән хак дип исбат ителде. Аннан соң Гайса үзе эшләгән күп мөгъҗизаларны күргән шәһәрләрне тәүбәгә килмәгәннәр өчен шелтәли башлады. Кайгы сиңа, Хоразин! Кайгы сиңа, Бәйтсайда! Әгәр сездә эшләнгән мөгъҗизалар Тур һәм Сидон шәһәрләрендә күрсәтелгән булса, алар күптән инде тупас киемнәр киеп һәм көлгә утырып тәүбә итәрләр иде. Ләкин сезгә әйтәм, хөкем көнендә Тур һәм Сидонга сезгә караганда җиңелрәк булыр. Әй, Капернаум, әллә сине күккә кадәр күтәрерләр дип уйлыйсыңмы? Юк, үлем патшалыгына кадәр төшерелерсең. Әгәр синдә эшләнгән мөгъҗизалар Сәдумда эшләнсә, ул хәзерге көнгә кадәр торган булыр иде. Ләкин сезгә әйтәм, хөкем көнендә Сәдум җиренә сиңа караганда җиңелрәк булыр. Шул вакытта Гайса әйтте: Атам, күкнең һәм җирнең хуҗасы, зирәкләрдән һәм акыл ияләреннән яшерелгәнне балаларга ачып бирүең өчен сиңа шөкрана әйтәм. Әйе, атам, шулай эшләүне син яхшы дип таптың. Атам бөтенесен дә миңа тапшырды. Улын атасыннан башка һич кем белми. Улыннан башка атасын һич кем белми. Һәм улы аны кемнәргә ачарга тели, шул кешеләрдән башка атаны һич кем белми. Авырлыктан җәфа чигүчеләр, һәммәгез дә миңа килегез. Мин сезгә тынычлык бирермен. Минем камытымны үзегезгә киегез һәм миннән өйрәнегез. Чөнки мин юаш, басынкы күңелле, һәм сез тынычлык табарсыз. Чөнки минем камытым уңайлы һәм йөгем җиңел. 12-нче бүлек. Бер вакыт шимбә көнне Гайса иген кырлар аркылы үтте. Аның шәкертләре ачыкканлыктан башаклар үзе башлый башладылар. Фарисиләр моны күреп Гайсага әйттеләр: Кара, синең шәкертләрең шимбә көн эшләргә ярамаганны эшлиләр. Давыд һәм аның белән булган кешеләр ачыккач, аның нәрсә эшләгәне хакында укымадыгызмыни? Ул изге йортка кергән һәм Аллаһка багышланган икмәкләрне ашаган. Аларны исә руханилардан башка һич кемгә дә ашарга рөхсәт ителмәгән. Диде Гайса. Аллаһы йортында руханиларның шимбә көн канунын бозуларын, әмма моның аларга гаепкә саналмавын канун китабыннан укымадыгызмы әллә? Сезгә әйтәм, монда Аллаһы йортына караганда бөегрәге бар. Әгәр сез Аллаһының мин курбанны түгел, шәфкатьлелекне телим дигән сүзләренең мәгънәсен аңласагыз, гаепсезләрне хөкем итмәс идегез. Чөнки Адам улы шимбә көненең хуҗасы. Аннан китеп, Гайса гыйбадәтханәгә килде. Анда кулы кырышкан кеше бар иде. Шимбә көнне савык тору рөхсәт ителәме? Дип кайберләре Гайсадан сорадылар. Чынлыкта исә алар Гайсаны гаепләргә сәбәп эзлиләр иде. Сезнең арагыздагы берәүнең бердән бер сарыгы булып, ул сарыгы шимбә көнне чокырга егылып төшсә, аны чыгармас иде микән? Диде Гайса. Ә кеше исә сарыктан күпкә кадерлерәк бит. Шулай булгач, шимбә көнне яхшылык эшләү рөхсәт ителә. Шуннан соң ул теге кешегә: "Кулыңны суз", диде. Ул кулын сузды һәм кулы савыкты. Икенчесе кебек үк исән булды. Фарисиләр исә гыйбадәтханәдән китеп, Гайсаны ничек һәлак итү хакында бергәләшеп киңәш кырдылар. Гайса бу хакта белеп аннан китте. Артыннан күп халык иярде. Ул авыруларның барысын да савыктырды. Әмма үзенең кем булуы хакында беркемгә дә сөйләмәскә кушты. Бу вакыйгалар Ишагыя пайгамбар аша әйтелгән сүзләр гамәлгә ашсын өчен булды. Менә мин сайлаган минем хезмәтчем, минем сөеклем, минем җанымның шатлыгы. Мин аны үземнең рухым белән сугарырмын. Һәм ул минем хөкемемне халыкларга игълан итә. Ул бәхәсләшмәс, кычкырмас, урамнарда аның тавышын һич кем ишетмәс. Гаделлекне җиңүгә ирештергәнгә кадәр чатнаган камышны сындырып төшермәс.
пысқып ятқан фил тәне сындырмас. Аның исеменә халыклар өметләрен багыларлар. Аннары Гайса янына җинле кешене китерделәр. Ул сукыр һәм телсез иде. Гайса аны савыктырды. Ул сөйләшә һәм күрә башлады. Кешеләр шаккаттылар һәм Давыт улы буламы ул? дип алар бер-береннән сорадылар. Моны фарисиләр ишетеп, аңа җиннәр башлыгы Билзебул көч биргәнгә күрә генә ул җиннәрне куып чыгара, диделәр. Гайса аларның уйларын белеп, әгәр патшалык эчендә бүленү булса, ул җимерелер. Шулай ук эчендә ызгыш талаш булган шәһәр яки йорт тора алмас. Әгәр шайтанны куып чыгара икән, димәк ул үзен-үзе тарката. Аның патшалыгы ничек торыр икән? Ә инде мин җиннәрне Билзебул көче белән куып чыгарам икән, сезнең иярченнәрегез кемнең көче белән куып чыгарасың? Шунлыктан сезнең хаклы булмавыгызны алар үзләре күрсәтерләр. Ә инде мин Аллаһы рухы белән җиннәрне куып чыгарам икән, димәк сезгә Аллаһы патшалыгы инде килеп җитте, диде. Кем дә булса көчле кешенең өенә кереп, башта аны бәйләп куймыйча аның малын талый алыр микән? Шулай эшләгәннән соң гына ул аның өен талап чыгар. Кем минем белән түгел, ул миңа каршы. Кем минем белән җыймый, ул тарката. Шуңа күрә мин сезгә әйтәм, кешеләрнең бөтен гөнаһлары һәм көферлекләре кичерелер, әмма Аллаһы рухына каршы көферләнү кичерелмәс. Адам улына каршы берәр нәрсә әйтүче кичерелер, әмма Аллаһы рухына каршы берәр нәрсә әйтүче хәзерге заманда да, киләчәктә дә кичерелмәс. Яхшы җимеш китерер өчен агачның яхшы булуы кирәк. Әгәр агач начар икән, җимешләре дә начар булыр. Җимешенә карап агачы беленә. Йылан кавымы, явыз була торып, сез ничек яхшы сөйләшә аласыз? Кешенең күңеленнән нәрсә ташый, аның телендә дә шул була. Яхшы кеше үзенең яхшылык хәзинәсеннән яхшылык чыгара, ә явыз кеше үзенең явызлык хәзинәсеннән явызлык чыгара. Сезгә әйтәм, әйтелгән һәр буш сүз өчен кешеләр кыямәт көнендә җавап бирәчәкләр. Чөнки әйткән сүзләреңә карап сине акларлар, әйткән сүзләреңә карап хөкем итәрләр. Шуннан соң канунчылар һәм фарисиләр арасыннан берничәсе аңа әйттеләр: Остаз, без синең илаһи билге күрсәтүеңне телибез. Ләкин Гайса аларга җавап бирде: Явыз һәм Аллаһыга иман итмәүче буын билге таләп итә. Әмма аларга Юнус пәйгамбәр галәмәтеннән башка билге бирелмәс. Чөнки Юнус пәйгамбәр диңгез җанварының карынында 3 көн һәм 3 төн үткәргән кебек, Адам улы да җир тирәнлегендә 3 көн һәм 3 төн үткәрер. Нинәвилеләр хөкем көнендә бу буын кешеләре белән бергә торып, аларны гаепләячәкләр. Чөнки алар Юнус пәйгамбәрнең вәгазен ишетеп тәүбә иткәннәр. Ә мондагы Юнустан бөегрәк. Көньякның патша бикәсе хөкем көнендә бу буын кешеләре белән бергә турып аларны гаепләячәк. Чөнки ул Сөләйман патшаның зирәк сүзләрен тыңлау өчен җир читеннән килгән булган. Ә мондагы Сөләйманнан бөегрәк. Шакшы рух кеше эченнән чыкканнан соң сусыз урыннарда үзенә сыйыныр урын эзләп йөри, әмма таба алмый. Һәм ул элекке йортыма әйләнеп кайтыйм әле ди. Кире кайткач ул аны иясез, себерелгән һәм җыештырылган хәлдә таба. Аннары ул үзеннән дә явызрак 7 рухны ияртеп кайта, һәм алар шунда яши башлыйлар. Һәм ул кешенең бу хәле элеккегә караганда да начаррак була. Бу явыз буын белән дә шулай булыр. Гайса халыкка сөйләгән вакытта аның анасы һәм энеләре тышта тордылар. Алар Гайса белән сөйләшергә теләделәр. Ниндидер бер кеше Гайсага әйтте: Синең әниең белән энеләрең тышта басып торалар. Алар синең белән сөйләшергә телиләр. Гайса исә бу кешегә җавап бирде: Кем минем анам һәм кем туганнарым? Һәм кулы белән шәкертләренә күрсәтеп: Менә минем анам һәм туганнарым, диде. Чөнки күктәге атамның ихтыярын үтәүче кеше миңа ир туганым да, кыз туганым да, анам да була. 13-нче бүлек. Гайса шул көнне өйдән чыкты һәм диңгез ярына барып утырды. Аның тирәсенә күп халык җыелды. Шунлыктан аңа көймәгә утырырга туры килде. Ә бөтен халык яр буенда басып торды. Һәм Гайса гыйбрәтле хикәяләр аша аларга күп нәрсә хакында сөйләде.
Менә шәшүче шәшәргә чыккан. Ул шәшкәндә орлыкларның бер өлеше юл буена төшкән. Кошлар очып килеп аларны чүпләп бетергән. Икенче бер өлеше туфрагы аз булган ташлы урынга төшкән. Тирән ятмаганга күрә алар тиз шытып чыкканнар. Ә инде кояш чыгып кыздыргач, тамырлары булмаганлыктан үсентеләр шиңеп төшкәннәр. Орлыкларның башкалары күгәнлеккә төшкән. Күгән куаклары үсеп аларны басып киткән. Ә башка орлыклар исә уңдырышлы җиргә төшкән һәм 100лата, 60лата, 30лата уңыш биргән. Колаклары булганнар ишетсеннәр. Шәкертләре аның янына килеп сорадылар. Син ни өчен халык белән кинаялы хикәяләр кулланып сөйләшәсең? Сезгә күкләр патшалыгының серләрен белү бирелгән, ә аларга бирелмәгән. Диде ул. Кемнең бар, шуңа бирелер, һәм аңарда артыгы белән булыр. Ә кемнең юк, аңардан булганы да тартып алыныр. Менә шуңа күрә мин аларга кинаялы хикәяләр кулланып сөйлим. Алар бит карыйлар, әмма күрмиләр, тыңлыйлар, әмма ишетмиләр һәм төшенмиләр. Шулай Ишагыянең пәйгамбәрлек сүзләре аларда тормышка ашты. Тыңлап та аңламассыз, карап та күрмәссез. Чөнки бу халыкның йөрәген май баскан, көчкә генә ишетә колаклар, күзләрен дә алар йомганнар. Әгәр шулай булмаса, күзләре белән күрерләр, колаклары белән ишетерләр иде. Йөрәкләре белән аңларлар, миңа таба борылырлар һәм мин аларны савыктырыр идем. Ләкин сезнең күзләрегез бәхетле, чөнки алар күрәләр. Колакларыгыз бәхетле, чөнки алар ишетәләр. Ышаныгыз, сез күрә торган нәрсәләрне күп пәйгамбәрләр һәм тәкъвалар күрергә теләделәр, әмма күрмәделәр. Сез хәзер ишеткән нәрсәләрне ишетергә теләделәр, әмма ишетмәделәр. Шулай итеп, шәшүче хакындагы кинаялы хикәянең нәрсә аңлатканын тыңлагыз. Патшалык хакындагы сүзне тыңлаучы һәм аны аңламаучы һәркемнең йөрәгенә шәшелгәнне шайтан килеп алып китә. Бу юл буена шәшелгән орлык. Ташлы урынга шәшелгән орлык исә сүзне ишетү белән аны шунда ук шатланып кабул итүче кеше ул. Әмма аның тамыры булмаганлыктан ул сүзне вакытлы чагына тота. Сүз аркасында кайгы яки эзәрлекләүләр булса, ул бик тиз шигенә. Күгәнлеккә шәшелгәне исә ул сүзне ишетүче кеше. Әмма тормыш мәшәкатьләре һәм байлыкка кызыгу сүзне басып китә һәм ул уңыш бирми. Уңдырышлы җиргә шәшелгәне сүзне ишетеп, аны аңлаучы кеше. Ул җимеш бирә һәм уңышы 100лата, 60лата һәм 30лата була. Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Кеше үзенең басуына иң яхшы орлыгын шәшкән. Әмма төнлә, һәммәсе йоклаган чакта, аның дошманы килеп, иген арасына тиле будай шәшеп киткән. Үсентеләр күтәрелеп, башаклары күренгән вакытта тиле будай да күренә башлаган. Йорт хуҗасының хезмәтчеләре аңа килеп, "Әфәнде, син бит үзеңнең басуыңа орлыкның иң яхшыларын шәштең. Тиле будай каян килеп чыккансың?" дип сорадылар. "Бу дошман эше", дип җавап бирде хуҗалары. Алар әйттеләр: "Теләсәң, без барып утыйк аларны." Ләкин ул әйтте: "Кирәкми. Югыйсә утаган вакытта тиле будай белән бергә игенне дә йолкуыгыз бар. Анысы да, монысы да уңыш урганга кадәр үссеннәр. Ә инде урак өстендә мин уручыларга әйтермен: иң элек яндыру өчен тиле будай көлтәләрен җыегыз, ә игенне келәткә илтеп салыгыз." Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Менә бер кеше үз басуына горчица орлыгын шәшкән. Ул бөтен орлыклардан да кичкенәрәк. Ә инде үсеп җиткәч, бакчадагы һәммә үсемлекләрдән дә зуррак, агач кебек була. Һәм кошлар очып килеп аның ботакларында оя ясыйлар. Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Менә бер хатын шүпрә белән бер капчык уннан камыр басып куйган. Һәм бер никадәр вакыттан соң бөтен камыр кабарган. Буларның барысын Гайса халыкка кинаялы хикәя итеп сөйләде. Ул аларга кинаялы хикәя кулланучы бер нәрсә дә сөйләмәде. Бу пәйгамбәр әйткәннәр гамәлгә ашсын өчен булды. Мин аларга кинаялы хикәяләр аша сөйләрмен. Дөнья яратылган көннәрдән бирле
билгеле булмаганны сөйләрмен. Аннары халыкны җибәреп Гайса өйгә керде. Шәкертләре аның янына килеп, басудагы тиле будай хакындагы гыйбрәтле хикәянең мәгънәсен безгә аңлатып бирче, диделәр. Яхшы орлык чәчүче ул Адәм улы, диде Гайса. Басу дөнья ул. Яхшы орлыклар патшалык кешеләре. Тиле будай шайтан кешеләре. Һәм аны чәчүче дошман Иблис. Урак өсте дөнья бетү ул, ә уручылар фәрештәләр. Тиле будайны җыеп утта яндырган кебек, дөнья беткәндә дә шулай булачак. Адәм улы үзенең фәрештәләрен җибәрер. Алар аның патшалыгыннан гөнаһка этәрүчеләрнең һәм явызлык эшләүчеләрнең һәммәсен җыеп, янып торган утлы мичкә ташларлар. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр. Ә тәкъва кешеләр аталарының патшалыгында кояштай балкып торырлар. Колаклары булганнар ишетсеннәр. Күкләр патшалыгы нәрсәгә ошаган? Күз алдыгызга китерегез. Берәү кырда күмеп куелган хәзинәне тапкан ди. Ул аны яңадан күмеп куйган һәм шатланып, бөтен булган нәрсәсен сатып, шул кырны сатып алган. Күкләр патшалыгы тагын нәрсәгә ошаган? Күз алдыгызга китерегез. Сәүдәгәр яхшы инҗиләр эзли ди. Менә ул искиткеч матур инҗи тапкан. Кайтып, бар булган нәрсәсен саткан һәм аны сатып алган. Күкләр патшалыгы тагын нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Балыкчылар диңгездә ятмә салганнар һәм аңа төрле балыклар эләккән ди. Ятмә балык белән тулгач, алар ятмәне ярга тартып чыгарганнар да, утырып балыкларны сайлый башлаганнар. Яхшыларын кәрзингә салганнар, ә ашарга яраксызларын исә читкә ташлаганнар. Дөнья беткәндә дә шулай булачак. Фәрештәләр килеп тәкъвалардан яман кешеләрне айырырлар. Аларны янып торган утлы мичкә ташларлар. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр. Сез буларның барысын да аңладыгызмы? Әйе, дип җавап бирделәр шәкертләре. Менә шуңа күрә, диде аларга Гайса. Күкләр патшалыгының шәкерте булган һәр канунчы үзенең келәтеннән иске әйберләрендә яңаларын да чыгаручы йорт хуҗасы белән охшаш. Шушы гыйбрәтле хикәяләрне сөйләп бетергәч, Гайса аннан китте. Үз шәһәренә кайткач, ул аларны гыйбадәтханәләрендә өйрәтте. Тыңлаучыларның һәммәсе таң калды. Шундый тирән акыл һәм кодрәтле эшләр аңарда кайдан икән? Диделәр алар. Ул Балтастасының улы түгелме соң? Аның анасы Мәрьям, әнәләре Якуб, Йосыф, Шимон һәм Яһуд түгелме соң? Һәм аның бөтен сеңгелләре монда яшәмимни? Шулай булгач, моның барысы аңа кайдан килгән? Һәм аны кире каттылар. Пәйгамбәр һәр җирдә ихтирам ителә. Фақат үзенең ватанында һәм өендә генә хөрмәт күрми. Диде аларга Гайса. Аларның шанлаулары аркасында ул анда күп мөгъҗизалар эшләмәде. 14-нче бүлек. Шушы вакытта идарәче Хирут Гайса хакында ишетте. Ул үзенең кешеләренә: Ул үледән тирилеп торган шумдыручы Яхья. Шуңа күрә аның кодрәтле эшләр күрсәтергә куәте бар, диде. Чөнки Хирут аның абысы Филиппның Херудия исемле хатын аркасында Яхьяны богаулап төрмәгә япкан иде. Чөнки Яхья сиңа аның белән яшәргә ярамый, дигән иде. Хирут аны үтерер иде, әмма Яхьяны пәйгамбәр дип исәпләгән халыктан курыкты. Хирутның туган көнендә Херудияның кызы кунаклар алдында биеде. Һәм Хирутка шул кадәр ошады ки, ул ни генә сорамасын, барын да бирергә ант итте. Кыз исә анасы өйрәткәнчә: Хәзер үк шумдыручы Яхьяның башын тәлинкәгә салып китер, дип әйтте. Патша кайгыга төште. Әмма кунаклар алдында әйтелгән ант хакына кызның теләген үтәргә һәм төрмәдә Яхьяның башын кистерергә дип әмер бирде. Башны тәлинкәгә салып китерделәр һәм кызга бирделәр. Ә ул анасына илтеп бирде. Яхьяның шәкертләре килеп, аның гәүдәсен алып кабергә салдылар. Аннары китеп, бу хакта Гайсәгә хәбәр иттеләр. Гайса исә бу хакта ишеткәч, ялгызы гына кимәгә утырып аулак урынга китте.
Әмма кешеләр бу турыда ишеткәч, шәһәрләреннән чыгып, аның артыннан җәяүләп киттеләр. Ярга чыккач, Гайса зур халык төркемен күреп алды. Ул аларны кызганды һәм авыру булганнарын савыктырды. Кич җиткәндә аның янына шәкертләре килделәр һәм Бу кеше йөрми торган урын. Вакыт соң инде. Халыкны җибәр, авылларга барып үзләренә ризык сатып алсыннар. Диделәр. Аларга китеп торасы түгел. Сез аларны үзегез ашатыгыз. Диде Гайса. Безнең монда бары тик 5 икмәк һәм 2 балык кына бар. Диделәр тегеләр Гайсәгә. Аларны миңа монда китерегез. Диде Гайса. Ул кешеләргә чирамга утырырга кушып, 5 икмәкне һәм 2 балыкны алды да күккә карап шөкранә кылды. Һәм икмәкләрне сындыргалап шәкертләренә бирде. Алар исә халыкка өлештеләр. Барысы да ашадылар һәм туйдылар. Шәкертләре калган сыныклардан тулы 12 кәрзин җыйдылар. Барлык ашаучыларның саны исә хатыннарны һәм балаларны исәпкә алмаганда 5000-гә якын иде. Халыкны таратканчы ул шәкертләренә хәзер үк кимәгә утырып үзеннән алданрак аргы якка чыгарга кушты. Халыкны җибәргәч, аулакта дуга кылырга дип, Гайса тауга менде. Кич җиткәндә дә ул анда ялгыз иде әле. Ә кимә исә ярдан еракта иде, һәм җил каршы булганлыктан аңа көчле дулкыннар бәрә иде. Иртәнге 3 белән 6 арасында Гайса диңгез өстеннән атлап алар янына китте. Шәкертләре Гайсаның диңгез өстеннән килүен күреп куркыштылар. Бүре! Диделәр һәм куркуларыннан кычкырып җибәрделәр. Кыю булыгыз. Бу мин. Курыкмагыз. Диде шунда ук аларга Гайса. Шуннан соң Питер аңа дәште. Раббым, әгәр син булсаң, яныңа су өстеннән килергә әмер бирче миңа. Кил. Диде аңа Гайса. Питер кимәдән чыгып, су өстеннән Гайсәгә таба китте. Әмма җилнең көчле булуын тоеп куркып китте һәм бата башлады. Коткар мине, Раббым! Дип кычкырып җибәрде ул. Гайса шунда ук кулын сузып аны эләктереп алды һәм әйтте. Аз иманлы син. Нигә икеләндең? Алар кимәгә кергәч, җил тынды. Кимәдәге шәкертләре Гайса каршында йөзтүбән капландылар. Син чыннан да Аллаһы улы. Диделәр алар. Алар диңгезне кичеп Геннисарет ярына чыктылар. Җирле халык Гайсаны танып, бу хакта шундагы бөтен әйләнә-тирәгә таратты һәм аңа барлык авыруларны алып килде. Алар аның киеменең чабуына гына булса да кагылырга рөхсәт бирүен үтенделәр һәм кем генә кагылмасын, барысы да савыкты. 15-нче бүлек. Шуннан соң Иерусалимнан Гайса янына фарисейләр һәм канунчылар килделәр. Ни өчен синең шәкертләрең ата-бабалардан килгән йолаларны бозалар? Ашар алдыннан кулларын юмыйлар. Дип сорадылар. Ә сез ни өчен үзегезнең йолаларыгыз хакына Аллаһы әмрен бозасыз? Дип каршы төште Гайса. Аллаһы атаңны һәм анаңны хөрмәт ит, һәм ата-анасын хурлаган кеше үтерелергә тиеш дип әйткән. Ә сез берәрсе атасына яки анасына мин сиңа бирергә тиеш булган бүләкне Аллаһыга вәгъдә иттем дип әйтсә, аңа инде атасын хөрмәтләмәсә дә ярый дип өйрәтәсез. Моның белән сез үзегезнең йолагыз хакына Аллаһы сүзен юкка чыгарасыз. Мунафиклар, сезнең хакта Ишагия пәйгамбәр алдан күреп дөрес әйткән. Бу халык мине теле белән хөрмәт итә, ә күңелләре исә миннән еракта. Аларның миңа табынулары бушка. Алар кеше уйлап чыгарган кагыйдәләргә өйрәтәләр. Гайса халыкны үзе янына чакырып әйтте. Тыңлагыз һәм төшенергә тырышыгыз. Аллаһы алдында кешене авызына кергән нәрсә түгел, ә авызыннан чыккан нәрсә пычрата. Шуннан соң шәкертләре аның янына килеп, Синең сүзләреңне ишетеп, фарисейләрнең рәнҗүләрен беләсеңме? Диделәр. Күктәге атам тарафыннан утыртылмаган һәр үсенте тамыры белән йолкыначак. Диде ул.
Калдырыгыз аларны. Сукырларны җитәкләп йөрүче сукырлар алар. Сукырны җитәкләп бара икән, чукырга икесе дә егылып төшәчәк. Безгә бу сүзләрне аңлатып бирче. Дип мөрәҗәгать итте аңа Питер. Әллә сез дә һаман аңламыйсызмы? Диде Гайса. Авызга кергән нәрсәнең карынга керүе, аннан тышка чыгарылып ташлануы сезгә аңлашылмыймы? Кешенең авызыннан чыкканы йөрәгеннән чыга. Аны шул пычрата. Урлашу, ялган шаһидлек итү, хурлау кешенең йөрәгеннән чыга. Кешене менә шулар пычрата. Юмаган куллар белән ашау кешене пычратмый. Гайса ул урыннан Тур һәм Сидон җирләренә китте. Аның янына шул җирләрдә яшәүче Канганлы хатын килде. Әфәндем, Давыт улы, кызган мине. Минем кызым җенле һәм бик нык газаплана. Дип кычкырды ул. Әмма Гайса аңа бер сүз белән дә җавап кайтармады. Шәкертләре аның янына килеп үтенә башладылар. Җибәр аны. Югыйсә ул кычкырып безнең арттан килә. Мин Исраил халкының югалган сарыкларына гына җибәрелгән идем. Дип җавап бирде Гайса. Әмма хатын якын килде. Һәм аның каршында йөз түбән капланып, Әфәндем, миңа ярдәм итче. Диде. Икмәкне балалардан алып, küçüкләргә ташлау яхшы түгел. Диде Гайса. Әйе, әфәндем. Ләкин küçüкләр дә хуҗаларының өстәленнән кыйлган валчыкларны ашый бит. Дип җавап кайтарды хатын. Гайса аңа: Әй хатын, синең иманың нык, сиңа теләгәнеңчә булсын. Диде. Һәм шул ук вакытта аның кызы сауыкты. Аннан киткәч, Гайса Галилея диңгезе яры буйлап барды. Ул тауга менеп утырды. Аның янына халык төркемнәре аксакларны, сукырларны, гарипләрне, телсезләрне һәм башка күп төрле авыру кешеләрне алып килделәр. Алар авыруларны аның аяклары янына салдылар һәм Гайса аларны сауыктырды. Телсезләрнең сөйләшүен, гарипләрнең савыгуын, аксакларның йөрүен һәм сукырларның күрүен күреп, халык таң калды. Һәм алар Исраил Аллаһысын данладылар. Гайса шәкертләрен чакырып аларга: Кешеләрне кызганам. Алар минем белән инде 3 көн буе, ашарларына һич нәрсәләре юк. Минем аларны ач килеш җибәрәсем килми. Юлда хәлсезләнерләр. Дип әйтте. Шундый төркемне туендырырлык икмәкне монда шүлдә кайдан алырга? Диделәр аңа шәкертләре. Сездә ничә икмәк бар? Дип сорады Гайса. 7 икмәк һәм берничә кечкенә балык. Дип җавап бирделәр алар. Гайса халыкка җиргә утырга кушты һәм 7 икмәкне һәм балыкларны алып шөкранә кылды. Аларны сындыргалап шәкертләренә бирде, шәкертләре халыкка өләште. Барысы да ашап туйдылар. Шәкертләре калган сыныкларны 7 кәрзин тутырып җыйдылар. Ашаучылар исә хатыннарны һәм балаларны исәпкә алмаганда 4000 кеше иде. Халыкны җибәргәч, Гайса кимәгә утырды һәм Мәгдән җирләренә юл тотты. 16-нчы бүлек. Аннан соң Гайса янына фарисейлар һәм саддукилар килделәр. Аны сынарга теләп, аннан күктән илаһи билге күрсәтүен үтенделәр. Әмма ул: Кич белән сез күк йөзе кызыл, шуңа күрә һава торышы яхшы булыр дисез. Хәертән иртүк бүген давыл булачак, чөнки күк йөзе кып-кызыл һәм хәвефле дисез. Күккә карап сез һава торышын алдан әйтә аласыз, вакытларның билгеләрен айыра белмисез. Явыз һәм иман итмәүче буын кешеләре, сез илаһи билгеләр таләп итәсез, әмма сезгә Юнус галәмәтеннән башка билге бирелмәс. Дип җавап бирде. Һәм Гайса аларны калдырып китте. Шәкертләре башка ярга килеп җиттеләр. Алар үзләре белән икмәк алырга онытканнар икән. Карагыз, фарисейлар һәм саддукилар ашыткысыннан сак булыгыз. Диде аларга Гайса. Алар исә үзара: Ул безнең икмәгебез булмаганга шулай әйтә. Диештеләр.
Гайса моны белеп аларга: Аз иманлылар, сез ни өчен икмәгегез юклыгы турында сөйләшәсез? Сез берни дә аңламыйсызмыни? 5000 кешегә өләшкән 5 икмәкне оныттыгызмы? Сез ул вакытта ничә кәрзин җыеп алдыгыз? 7 икмәкне 4000-гә өләшү хакында. Сез ул вакытта ничә кәрзин җыеп алдыгыз? Минем икмәк хакында әйтмәвем сезгә аңлашылмыймы? Фарисейлар һәм саддукейлар ашыткысыннан сак булыгыз, диде. Шундалар Гайсаның икмәк ашыткысыннан түгел, фарисейлар һәм саддукейлар тәгълиматыннан сакланырга кушуын аңладылар. Филипп Кайсариясы шәһәре янындагы җиргә килгәч, Гайса үзенең шәкертләреннән сорады: Кешеләр Адәм улын кем дип белә? Берәүләр аны чумдыручы Яхия ди, икенчеләре Ильяс. Кайберләре исә Иеремия яки башка пәйгамбәрләрнең берсе дип исәплиләр, диделәр. Сез мине кем дип беләсез? Дип сорадылардан Гайса. Син Мәсих, тере Аллаһның улы, дип җавап бирде Шимон Питер. Яхия улы Шимон, син бәхетле, чөнки моны сиңа кеше түгел, минем күктәге атам ачып бирде, диде Гайса. Шуңа күрә мин сиңа әйтәм, син Питер, һәм бу кыяда мин үземә иман итүчеләр бердәмлеген төзиячәкмен. Аны үлем патшалыгы җиңә алмас. Мин сиңа күкләр патшалыгының ачкычларын бирермен. Син җирдә тыйганны Аллаһы күкләрдә тыячак, җирдә рөхсәт иткәнне Аллаһы күкләрдә рөхсәт итәчәк. Аннан соң шәкертләренә үзенең Мәсих булуын һич кемгә дә әйтмәскә кушты. Шул вакыттан алып, Гайса шәкертләренә үзенең Иерусалимга барырга, һәм анда аксакаллар, баш руханилар һәм канунчылар тарафыннан күп газапларга дучар ителергә, анда үтерелергә, әмма 3нче көнне терелтеп торгызылырга тиешлеге хакында ачык итеп сөйли башлады. Питер исә аны читкәрәк чакырып каршы килде. Сине Аллаһы сакласын, Раббы. Синең белән мондый хәл була күрмәсен. Әмма Гайса борылып Питергә әйтте: Кит янымнан, шайтан. Син мине вәсвәсәлисең. Синдә Аллаһы уйлары түгел, кешенеке. Аннары Гайса шәкертләренә әйтте: Кем минем арттан барырга тели, үз-үзеннән баш тартсын. Үзенең хашын алып, минем арттан бассын. Чөнки кем үзенең тормышын саклап калырга тели, ул аны югалтыр. Кем үзенең тормышын минем хакка югалтса, ул аны табар. Бөтен дөнья милкен үзенә алып, җанын һәлак итсә, кешегә моннан ни файда? Ул үзенең җанын кире кайтарып алыр өчен нәрсә тәкъдим итә алыр икән соң? Чөнки Адәм улы атасының балкып торган шөһрәте һәм үзенең фәрештәләре белән килер, һәм һәр кемгә аның гамәленә карап бирер. Сезгә хак сүз әйтәм. Монда басып торучыларның кайберләре Адәм улының патша булып килүен күргәнче үлемне татымаячаклар. 17нче бүлек. Гайса 6 көннән соң Питерне, Якубны һәм аның энесе Яхьяны үзе белән алып биек тауга менде. Алар анда үзләре генә иделәр. Гайсаның тышкы кыяфәте аларның күз алдында үзгәреп китте. Йөзе кояш кебек балкыды, киемнәре яктылык кебек ап-пак булды. Менә алар каршында Муса белән Ильяс пәйгамбәрләр пәйда булдылар, һәм алар Гайса белән сөйләштеләр. Питер Гайсага әйтте: Раббыбыз, безнең монда булуыбыз нинди яхшы. Телисеңме, 3 чатыр корам, берсен сиңа, берсен Мусага, берсен Ильяска. Питер сөйләгән вакытта балкып торган болыт төшеп аларны каплады, һәм болыт эченнән: Бу минем сөекле улым, ул минем куанычым, аны тыңлагыз, дигән сүзләр ишетелде. Бу тавышны ишетеп, шәкертләр йөз түбән капландылар һәм нык куркыштылар. Гайса яннарына килеп аларга кагылды һәм: Торыгыз, курыкмагыз, диде. Шәкертләр күтәрелеп карагач, Гайсадан башка бер кемне дә күрмәделәр. Таудан төшкәндә Гайса аларга буйрып әйтте: Адәм улы терелтеп торгызылганга кадәр күргәнегез хакында бер кемгә дә сөйләмәгез.
Канунчылар ни өчен башта Ильяс килергә тиеш дип әйтәләр? Дип сорадылар шәкертләре. Чыннан да, башта Ильяс килеп, барында үз урынына урнаштырачак. Дип җавап бирде Гайса. Сезгә әйтәм, Ильяс килде инде, ләкин кешеләр аны танымадылар, һәм аның белән ни теләсәләр шуны эшләделәр. Шулай ук Адәм улы да алар аркасында күп газаплар кичерәчәк. Шунда шәкертләре Гайсаның чумдыручы Яхья хакында сөйләгәнен аңладылар. Алар халык төркеме янына әйләнеп кайткач, Гайса алдына бер кеше килде һәм тезләренә егылып: Әфәндем, улымны кызганчы. Аңарда өянәк авыруы бик газаплана. Еш кына утка, әле суга ташлана. Мин аны шәкертләренә китергән идем. Әмма бараны савыктыра алмадылар. Диде. Әй имансыз һәм бузык буын, миңа күпме сезнең белән булырга, сезне күпме түзеп торырга? Малайны минем янга китерегез. Диде Гайса. Гайса җингә чыгарга әмер бирде. Җин чыкты, малай исә шул ук мизгелдә савыкты. Шәкертләре Гайса белән ялгыз гына калгач, аның янына килделәр һәм: Ни өчен без аны куып чыгара алмадык? Дип сорадылар. Гайса җавап бирде. Чөнки инануыгыз аз. Сезгә хак сүз әйтәм. Сезнең горчица орлыгы кадәр генә инануыгыз булса, һәм менә бу тауга моннан тегендә күчеп кит дип әйтсәгез, ул урыныннан күчәр иде. Сезгә мөмкин булмаган һич нәрсә булмас иде. Мондый җиннәр төре исә фақат дуга кылу һәм ураза тоту белән куып чыгарыла. Алар Галилеяда бергә җыелгач, Гайса аларга әйтте: Адәм улы кешеләр кулына тотып бирелергә һәм үтерелергә тиеш. Әмма 3нче көнне ул терелтеп торгызылачак. Шәкертләре бик зур хафага төштеләр. Алар Капернаумга килеп җиткәч, Аллаһы йортының салым җыючылары Питер янына килделәр. Стазыгыз салым түләмиме? Дип сорадылар алар. Әйе, түли. Дип җавап бирде Питер. Питер өйгә кергәч, беренче булып сүзне Гайса башлады. Питер, син ничек уйлыйсың? Җирдәге патшалар салымны һәм ясакны кемнән түләтәләр? Үз халкыннанмы, әллә чит җир кешеләреннәнме? Питер: Чит җир кешеләреннән. Дип җавап бирде. Алай булгач, үзенекеләре түләүдән азат? Диде Гайса. Әмма аларны рәнҗетмик. Диңгезгә барып кармак сал. Беренче эләккән балыкны алып, аның авызын ач һәм анда көмеш тәңкә табарсың. Аны алып минем өчен дә, үзең өчен дә салым җыючыларга бир. 18-нче бүлек. Шуннан соң Гайса янына шәкертләре килделәр һәм: Күкләр патшалыгында кем иң бүйеге? Дип сорадылар. Гайса бер баланы чакырып алып, алар каршына бастырды һәм: Сезгә хак сүз әйтәм. Әгәр сез үзгәреп, шушындый балалар кебек булмасагыз, күкләр патшалыгына кермәячәксез. Диде. Кем шушы бала кебек үзен кеше итеп тота, шул күкләр патшалыгында иң бүйеге булыр. Һәм минем хакка шушындый бер баланы кабул иткән кеше мине кабул итә. Әмма миңа иман итүче шушындый кичкенәләрнең берсен юлдан яздыручыны, муенына тегермән ташын асып, тирән диңгез суында батырсалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Дөньяга кайгы, чөнки юлдан яздырырдай нәрсәләр күп. Вәсвәсәләрнең килүе котылгысыз, әмма алар кем аркылы килә, шуңа кайгы. Әгәр сине кулың яки аягың вәсвәсәгә төшерсә, аны чабып читкә ташла. Ике кулың һәм ике аягың белән мәңгелек утка ташлануга караганда, тормышка бер кулың белән яки аксак килешкерүең синең өчен яхшырак. Әгәр күзең сине вәсвәсәгә төшерсә, аны умырып алып читкә ташла. Ике күзең белән җәһәннәм утына ташлануга караганда, тормышка бер күзең белән керүең яхшырак. Карагыз, бала кебек иман итүчеләрнең берсен дә түбәнсетмәгез. Сезгә әйтәм, аларның фәрештәләре һәр вакыт күктәге атамның йөзен күреп торалар. Чөнки Адәм улы югалганны коткарырга килде. Сез ничек уйлыйсыз? Әгәр берәүнең йөз сарыгы булып, аның берсе югалса,
ул кеше 99 сарыгын тауларда калдырып, югалганын эзләп китмәс микән соң? Ә инде тапкач, сезгә хак сүз әйтәм. Югалмаган 99-га караганда табылганына күбрәк куаныр. Сезнең күктәге атагыз да шулай. Кичкенәләрнең берсенең дә һәлак булуын теләми. Әгәр туганың сиңа каршы гөнаһ кылса, барып гаибен үзенә генә әйт. Ул тыңласа, син туганыңны үзеңә кайтарган булырсың. Ләкин тыңламаса, һәр очрак 2 яки 3 шаһид белән раслансын өчен үзең белән 1 яки 2 кешене ал. Әгәр аларны да тыңламаса, иман итүчеләр бердәмлегендә сөйлә. Ә инде бердәмлек әгъзаларында тыңламаса, ул чакта аның белән мөгамәләң мәҗүси яки салым җыючы белән булган кебек булсын. Сезгә хак сүз әйтәм. Җирдә нәрсәне тыйсагыз, шуны күктә Аллаһы тыяр. Һәм нәрсәне рөхсәт итсәгез, күктә Аллаһы да рөхсәт итәр. Тагын сезгә әйтәм, сезнең икегез җирдә үзара килешеп күктәге атамнан нәрсә генә сорасагыз да, ул аны эшләячәк. Чөнки 2 яки 3 минем хакка җыелса, мин дә алар белән булачакмын. Шуннан соң аның янына Питер килде һәм: Раббым, туганымны, әгәр ул миңа каршы гөнаһ кылса, ничә тапкыр кичерергә тиешмен? 7-гә кадәрме? Юк, 7-гә кадәр түгел, ә 70 тапкыр 7-гә кадәр. Диде аңа Гайса. Күкләр патшалыгы менә нәрсәгә ошаулы. Күз алдына китерегез. Бер патша үзенең хезмәтчеләреннән хисап эшен таләп иткән. Акча хисабы эше башлангач, аңа 10,000 талант бурычлы бер кешене китергәннәр. Ул акчаларны кайтарып бирә алмагач, бурычын түләтер өчен патша аның үзен дә, хатынын да, балаларын да, милкен дә сатарга әмер биргән. Бу хезмәтче патша каршында йөзтүбән капланып әйткән: "Бурычымны көтче, мин сиңа барын да кайтарып бирәчәкмен." Хуҗасы аны кызганып, бурычын бәхилләгән һәм хезмәтчесен җибәргән. Ләкин бу хезмәтчесе киткәч, үзенә бары тик 100 динар тиешле хезмәттәшләренең берсен очраткан. Ул аның бугазына ябышып буа башлаган: "Миңа бурычыңны түлә" дип таләп иткән. Тегесе тезләренә егылып аңа: "Бурычымны көтче, мин кайтарып бирәчәкмен" дигән. Әмма тегесе риза булмыйча, бурычын түләгәнгә кадәр аны төрмәгә утырткан. Патшаның башка хезмәтчеләре моны күреп, бик кайгырганнар һәм бар булган хәлне хуҗаларына сөйләп биргәннәр. Шуннан соң хуҗасы аны чакырып әйткән: "Яраксыз кул, үтенгәч мин синең бөтен бурычыңны бәхилләдем. Мин рәхимлек күрсәткән кебек, хезмәттәшеңә син дә рәхимлек күрсәтергә тиеш идең бит." Һәм ачуы чыккан патша хезмәтчесе бөтен бурычын түләп бетергәнгә кадәр аны газаплаучылар кулына тапшырган. Әгәр туганыгызны ихлас күңелдән кичермәсәгез, күктәге атам да сезнең белән шулай эшләячәк. 19-нчы бүлек. Гайса үзенең сүзен тәмамлагач, Галилеядан китеп, Урдун аръягындагы Яһудия җиренә юнәлде. Артыннан халык төркемнәре барды һәм алар арасындагы авыруларны савыктырды. Гайса янына фарисиләр килгәч, аны сынарга теләп сорадылар. Ир кешегә хатынын һәр төрле сәбәптән айырып җибәрергә канун рөхсәт итәме? Кешеләрне бар иткәндә, булдыручы баштан ук аларны ир һәм хатын итеп бар итте дигәнне сез укымадыгызмы? Дип сорады Гайса. Һәм Аллаһы әйткән: "Шуңа күрә ир кеше атасын һәм анасын калдырып хатынына кушылыр, һәм икесе дә бер тән булыр." Шулай итеп, алар инде 2 кеше түгел, ә бер бөтен. Аллаһы кушылдырганны кеше айырмасын. Әнигә соң Муса кеше үзенең хатынын айырып җибәргәндә, аңа айырылышу кәгазен бирергә тиеш дип буйырган. Диделәр алар. Ул сезгә күңелләрегез каты булганга күрә айырылышырга рөхсәт биргән. Башта алай түгел иде. Диде Гайса. Сезгә әйтәм, ир кеше зина кылу сәбәбе булмый торып хатыны белән айырылыша һәм башкага өйләнә икән, ул зина кыла. Шәкертләре аңа: Ирнең хатынга карата мөнәсәбәте шундый була икән, ул чакта өйләнмәүе яхшырак, диделәр. Мин әйткәннәрне барысы да кабул итә алмыйлар. Ә бары тик кемгә бирелгән булса, шул кабул итәр. Дип җавап бирде Гайса. Чөнки кешеләр төрле сәбәпләр аркасында өйләнми. Берәүләр ана карыныннан шундый булып туалар,
икенчеләрен кешеләр шундый итәләр, һәм өченчеләре исә күкләр патшалыгы хакына үзләре өйләнмиләр. Моны кем кабул итә ала, шул кабул итсен. Шуннан соң кулларын куеп дуга кылсын дип, кешеләр Гайса янына балаларны алып килделәр. Шәкертләр исә аларны шелтәләделәр. Әмма Гайса: "Балаларга ирек бирегез. Аларга минем янга килергә комачауламагыз. Чөнки күкләр патшалыгы менә шундыйларныкы", диде. Алар өстенә фатихалау өчен кулларын куйгач, Гайса аннан китте. Бер вакыт Гайса янына бер кеше килде. "Остаз, мәңгелек тормышны алыр өчен мин нинди игелекле эш эшләргә тиеш?" дип сорады ул. "Син игелек хакында ник миннән сорыйсың? Берәү генә игелекле. Мәңгелек тормышка керәсең килә икән, аның әмерләрен үтә", диде Гайса. "Ниндиләрен?" дип сорады тегесе. Гайса җавап бирде. "Кеше үтермә, зина кылма, урлама, ялган шаһидлек итмә, атаңны һәм анаңны хөрмәт ит, һәм якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат." "Мин буларны үтәп килдем. Миңа тагын нәрсә җитми?" дип сорады егет. "Камил булырга теләсәң, бар да булган милкеңне сатып фәкыйрьләргә өләш. Шулай эшләсәң, күктәге хәзинәгә ия булырсың. Аннары яныма кил дә, миңа ияр", диде Гайса. Егет исә бу сүзләрне ишетеп борчуга төште һәм китеп барды. Чөнки ул бик бай кеше иде. Гайса шәкертләренә әйтте: "Сезгә хак сүз әйтәм. Бай кешегә күкләр патшалыгына керүе кыен шул. Тагын сезгә әйтәм, бай кешегә Аллаһы патшалыгына керүгә караганда, дөягә энә күзе аша үтү җиңелрәк." Шәкертләре моны ишетеп бик аптырадылар. "Алай булгач, кем генә котыла алырсың?" дип сорадылар алар. Гайса аларга карап: "Бу кешеләргә мөмкин түгел, әмма Аллаһыга барысы да мөмкин", диде. Шуннан соң Питер Гайсәгә мөрәҗәгать итте. "Менә без бөтен нәрсәбезне калдырып сиңа иярдек. Моның өчен безгә нәрсә була?" "Сезгә хак сүз әйтәм. Бөтен дөнья яңаргач, Адәм улы шөһрәтле тәхетенә утырганнан соң, сез дә миңа ярүчеләр Исраилнең 12 кабиләсе өстенә хакимлек итеп 12 тәхеткә утырачаксыз. Йортларын яки агай-инеләрен, яки апа-сеңелләрен, яки ата-анасын, яки балаларын, яки басуларын минем хакка калдырган һәр кем 100 тапкыр күбрәк алачак. Һәм аңа мәңгелек тормыш биреләчәк. Әмма беренче булганнарның күбесе ахыргы булырлар, ә ахыргылары исә беренче булырлар." 20-нче бүлек. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаш? Күз алдыгызга китерегез. Иртән иртүк хуҗа үзенең гүзем бакчасына эшчеләр ялларга барган. Ялчылар белән көненә 1 динардан килешкәч, ул аларны гүзем бакчасына җибәргән. Иртәнге сәгать 9-да өеннән чыгып, базар мәйданына килгәч, ул анда эшсез торган башка кешеләрне күреп әйткән: "Сез дә гүзем бакчасына барыгыз. Мин сезгә тиешенчә түләрмен." Алар киткәннәр. Ә хуҗа 12 сәгатьтә дә, көндезге сәгать 3-тә дә шулай ук эшләгән. Сәгать 5-ләр тирәсендә хуҗа тагын чыгып, басып торган кешеләрне күреп, "Сез нигә монда көне буе эшсез торасыз?" дип әйткән. "Безне беркем дә ялламады", дип җавап кайтарганнар алар. Ул аларга: "Сез дә гүзем бакчасына барыгыз", дип әйткән. Кич җиткәч, хуҗа идарәчесенә эшчеләрне чакырып аларга түлә, соңгы ялланганнарыннан башлап беренчеләре белән тәмамла дигән. Кичке 5-тә ялланганнар килеп, һәрберсе 1 динар акча алган. Шуңа карап беренчеләре күбрәк алырбыз дип уйлаганнар. Әмма алар да 1 динар акча алганнар. Ә алгач хуҗага зарлана башлаганнар. "Бу соң килгәннәре бары тик 1 сәгать эшләделәр, ә син аларны безнең белән тиңләдең. Без бит бу көннең авырлыгын һәм эсселеген кичердек." Әмма ул аларның берсенә җавап биргән: "Дустым, мин сиңа карата гаделсезлек эшләмәдем. Син минем белән 1 динарга килештең түгелме соң? Үзеңә тиешлесен ал да кит. Ә мин бу соңгысына да сиңа биргән хәтле бирәсем килә. Үземнең акчам белән үзем теләгәнчә эшләргә минем хокукым юкмы? Әллә син минем юмартлыгымнан көнләшәсеңме? Шулай соңгылар беренче булырлар, ә беренчеләр исә соңгы булырлар", диде Гайса.
Иерусалимга таба барганда Гайса 12 шәкертен читкә чакырып, аларның үзләренә генә әйтте. Без Иерусалимга барабыз. Адәм улы баш руханилар һәм канунчылар кулына тотып биреләчәк. Аны үлемгә хөкем итәчәкләр һәм мыскыллау, камчылату һәм хашка кадаклату өчен мәҗүсиләр кулына тапшырачаклар. Әмма 3нче көндә ул үледән терелтеп торгызылачак. Шуннан соң Зебедейнең хатыны уллары белән Гайса янына килеп, аның алдына тезләнде. Ул аннан нәрсәдер сорарга теләде. Син нәрсә телисең? Дип сорады Гайса. Минем бу ике улым синең патшалыгыңда берсе уң ягыңа, икенчесе сул ягыңа утырачак дип вәгъдә итсәң иде. Диде хатын. Сез нәрсә сораганыгызны белмисез. Диде Гайса. Мин эчәчәк кәсәдән эчә алырсызмы? Алырбыз. Диделәр алар. Сез минем кәсәмнән эчәрсез. Ә уң ягыма яки сул ягыма утырырга рөхсәт бирү минем кулда түгел. Анда атам тарафыннан билгеләнгәннәр утырачак. Бу хакта ишеткәч, калган 10 шәкертнең бу туганнарына каршы ачулары чыкты. Ә Гайса аларны чакырып алып, сез беләсез, халык җитәкчеләре халыклар өстеннән хакимлек итәләр һәм биекләр халыкларны үз куллары астында тоталар. Ләкин сездә алай булмасын. Сезнең арагызда бөек булырга теләүче башкаларга хезмәтче булсын, һәм арагызда беренче булырга теләүче сезнең өчен кол булсын. Адәм улы да бит үзенә хезмәт итсеннәр өчен дип килмәде, ә үзе хезмәт итеп күпләрне йолып алу өчен үзенең тормышын бирергә дип килде. Диде. Гайса шәкертләре белән Әриха шәһәрен калдырып киткәндә, аның артыннан зур төркем барды. Юл читендә 2 сукыр утыра иде. Алар Гайсаның үтеп баруын ишеткәч, кычкырып җибәрделәр. Әфәндем, Давыт улы, безне кызган. Халык ачуланып, аларның дәшмәвен таләп итте, әмма алар тагын да көчлерәк итеп: Әфәндем, Давыт улы, безне кызган! дип кычкырдылар. Гайса туктап аларны чакырды һәм: Сезнең өчен нәрсә эшләүемне телисез? дип сорады. Әфәндем, безнең күзләребез ачылсын иде. Диделәр алар. Гайса аларны кызганып, күзләренә кулын тидерде. Алар шунда ук күрә башладылар һәм аңа ияреп киттеләр. 21-нче бүлек. Алар Иерусалимга якынлашканда, Зәйтүн тауындагы Бәйтфәги авылына килгәч, Гайса 2 шәкертен җибәрде һәм: алда күренеп торган авылга барыгыз. Шунда ук бәйдәге ана ишәк белән яшь ишәкне күрерсез. Аларны бәйдән ычкындырып миңа китерегез. Кемдә булса берәр нәрсә әйтсә, аңа алар хуҗага кирәк дип әйтегез. Һәм ул ишәкләрне шунда ук җибәрер. Диде. Бу Пәйгамбәр аша әйтелгән сүзләр гамәлгә ашсын өчен булды. Сион кызына әйтегез. Менә патшаң сиңа килә. Ул юаш. Ишәккә, тайга, камыт кигезелгән ишәк баласына атланган. Шәкертләре барып, барында Гайса кушканча эшләделәр. Баласы белән ишәкне алып китерделәр. Үз киемнәрен ишәкләр өстенә салдылар һәм Гайсаны ишәккә атландырдылар. Зур халык төркеме киемнәрен юл өстенә җәйде. Башкалар исә агач ботакларын сындырып юлга салдылар. Гайсаның алдыннан һәм артыннан килүче зур халык төркемнәре: Давыт улына Хошьянна! Раббы исеме белән килүче мөбарәк! Күкләрдә Хошьянна! дип кычкырдылар. Гайса Иерусалимга килеп кергәч, бөтен шәһәр кузгалды. Кем бу? дип сораштылар кешеләр. Бу Гайса, Галилеядәге Насарадан пәйгамбәр, дип җавап бирде халык. Гайса Аллаһы йортына кереп, барлык сатучыларны һәм сатып алучыларны куып чыгарды. Акча алмаштыручыларның өстәлләрен һәм күгәрчен сатучыларның утыргычларын аударып ташлады. Гайса аларга әйтте:
Изге язмада минем йортым дога кылу йорты дип аталыр дип язылган. Сез аны юлбасарлар оясына әйләндерәсез. Аллаһы йортында Гайса янына сукырлар һәм аксаклар килде, һәм ул аларны савыктырды. Ләкин баш руханиларның һәм канунчыларның ул эшләгән искиткеч эшләрне һәм балаларның Аллаһы йортында Давыт улына Хашиянна дип кычкыруларын күреп, ачулары чыкты. Алар аңа әйттеләр: Аларның нәрсә әйтүләрен ишетәсеңме? Әйе, дип җавап бирде Гайса. Сез балалар һәм нарасыйлар авызыннан син үзеңә мактау чыгартың дип язылганны әллә укымадыгызмы? Гайса аларны калдырып шәһәрдән Бәйтәниягә китте һәм төнне анда үткәрде. Иртә белән шәһәргә таба юл тотканда Гайсаның карыны ачты. Юл буендагы инҗир агачын күреп, ул аның янына килде. Әмма яфрактан башка берни тапмагач, аңа: "Бер кайчанда җимешең булмасын", диде. Һәм шунда ук инҗир агачы кырып төште. Моны күреп, шәкертләренең исләре китте. Ничек алай кинәт кенә инҗир агачы кырып төште соң? Дип сорадылар алар. Сезгә хак сүз әйтәм. Ышансагыз һәм икеләнмәсәгез, сез мин инҗир агачы белән эшләгәнне генә эшләп калмассыз, әмма бу тауга күтәрелеп диңгезгә ташлан дип әйтсәгез дә шулай булачак. Һәм дугагызда ни генә сорасагыз да, әгәр ышансагыз, алырсыз. Диде Гайса. Гайса Аллаһы йортына кереп, анда өйрәткән вакытта янына баш руханилар белән халык аксакаллары килде. Син буларны нинди вакалат белән эшлисең? Андый хукукны сиңа кем бирде? Дип сорадылар алар. Мин дә сезгә бер сорау бирәм. Диде аларга Гайса. Әгәр сез җавап бирсәгез, мин дә буларны нинди вакалат белән эшләвемне әйтермен. Яхьяның суга чумдыруы кемнән булды? Күктәнме, әллә кешеләрдәнме? Алар үзара: Әгәр күктән дип әйтсәк, ул ни өчен сез аңа ышанмадыгыз дип сораячак. Инде кешеләрдән дип әйтсәк, халык безне нишләтер? Алар бит барысы да Яхьяны пәйгамбәр дип исәпли. Диештеләр. Шуңа күрә алар Гайсәгә: Белмибез, дип җавап кайтардылар. Алай булгач, мин дә сезгә буларны нинди вакалат белән эшләвемне әйтмим. Ә менә бу хакта сез ни диярсез? Бер кешенең 2 улы булган. Беренчесе янына килеп ул әйткән: "Улым, бүген йөзем бакчасына барып эшлә әле." Тегесе: "Теләмим" дип әйткән, әмма бераздан кире уйлап киткән. Атасы икенче улы янына килеп шуны ук әйткән. Анысы исә: "Барам, әфәндем" дип әйткән, әмма бармаган. Аталарының ихтыярын кайсысы үтәгән? Беренчесе, дип җавап бирделәр тегеләр. Ышаныгыз, Аллаһы патшалыгына салым җыючылар һәм фәхишәләр сездән алда керәчәкләр. Чөнки Яхья сезгә тәкъвалык юлын күрсәтергә дип килгән иде, әмма сез аңа ышанмадыгыз. Ә салым җыючылар һәм фәхишәләр аңа ышандылар. Сез моны күреп тә барыбер тәүбә итмәдегез һәм аңа ышанмадыгыз. Хәзер икенче гыйбрәтле хикәяне тыңлагыз. Җир биләүче бер кеше булган. Ул йөзем бакчасы утырткан, аны койма белән әйләндереп алган, йөзем изү өчен чокыр казыган, бакчаны саклау өчен манара торгызган һәм бакчаны йөзем үстерүчеләргә куллану өчен биреп, үзе чит якларга китеп барган. Уңыш җыяр вакыт җиткәч, үз өлешен алырга дип үзенең хезмәтчеләрен җибәргән. Әмма йөзем үстерүчеләр хезмәтчеләрен тотып, берсен кыйнаганнар, башкасын үтергәннәр, өченчесен ташлар атып үтергәннәр. Хуҗа тагын да күбрәк хезмәтчеләрен җибәргән. Әмма алар белән дә шулай ук эшләгәннәр. Ниһаять, улыма хөрмәт күрсәтерләр дип уйлап улын җибәргән. Әмма йөзем үстерүчеләр хуҗаның улын күреп бер-беренә: "Бу варис. Әйдәгез аны үтерик һәм аңа каласы мирас безнеке булыр" диешкәннәр. Алар аны тотып, йөзем бакчасыннан алып чыгып үтергәннәр. Шулай итеп, йөзем бакчасының хуҗасы әйләнеп кайткач, бу йөзем үстерүчеләр белән нәрсә эшләр? Ул явыз кешеләрне кытышкыч рәвештә үтерер дә йөзем бакчасын башка йөзем үстерүчеләргә кулланырга биреп торыр. Булар инде хуҗага тиешле өлешне вакытында бирерләр.
Дип җавап бирделәр алар. Ә сез изге язмада төзүчеләр яраксыз дип кире каккан таш иң мөһим почмак ташы булды. Бу Раббы тарафыннан эшләнде һәм безнең алда гаҗәп нәрсә дигәнне укымадыгызмыни? Диде Гайса. Шуңа күрә мин сезгә әйтәм, Аллаһы патшалыгы сездән алынып, аның җимешен китерүче халыкка биреләчәк. Бу таш өстенә егылган һәр кем челпәрәмә киләчәк, ә ул таш кемнең дә булса өстенә төшсә, аны сытачак. Баш руханилар һәм фарисилар Гайсаның гыйбрәтле хикәяләрен ишетеп, аның үзләре хакында сөйләвен аңладылар. Алар Гайсаны кулга алырга теләделәр, ләкин аны пәйгамбәр дип исәпләгән халыктан курыктылар. 22-нче бүлек. Гайса алар белән сөйләшкәндә тагын гыйбрәтле хикәяләр сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә ошаган? Күз алдыгызга китерегез. Патша үзенең улы өчен туй мәҗлесе үткәргән. Ул чакырылган кунакларны мәҗлескә җыярга ниятләп, хезмәтчеләрен җибәргән. Ләкин кунаклар килергә теләмәгәннәр. Мәҗлесем инде әзер, үгезләрем һәм симертелгән мал суелган, бөтен нәрсә әзер, кунакка килегез дип тагын хезмәтчеләрен чакырылган кешеләргә әйтергә җибәргән. Әмма чакыруны санга сукмыйча, аларның һәрберсе үз эшләре белән таралышканнар. Берсе басуына киткән, берсе үзенең сәүдә эшенә киткән, ә калганнары исә хезмәтчеләрне тотып кыйнаганнар һәм үтергәннәр. Патша ярсып, ул үтерүчеләрне юк итәргә, ә аларның шәһәрләрен яндырырга әмер биреп, гаскәрен җибәргән. Ә аннан соң патша хезмәтчеләренә әйткән: "Мәҗлес әзер, ә чакырылган кунаклар лаеклы булмадылар. Юл чатларына барыгыз, кемне генә күрсәгез дә мәҗлескә чакырыгыз." Хезмәтчеләр урамнарга чыгып, очраган бар кешене, яхшысын да, яманын да алып килгәннәр. Бөтен мәҗлес бүлмәсе кунаклар белән тулган. Ләкин патша кунакларны карарга чыккач, анда бәйрәм киеменә киенмәгән бер кешене күреп алган. Патша аңа әйткән: "Дус, син ничек монда бәйрәм киеме кимичә килдең?" Тегесе эндәшмәгән. Шуннан соң патша хезмәтчеләренә: "Аның аяк-кулларын бәйләп караңгылыкка чыгарып ташлагыз. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр" дигән. Чөнки чакырылганнар күп, ләкин сайланганнар аз. Шуннан соң фарисилар китеп, Гайсаның сүзләренә ничек итеп гаеп табык икән дип киңәшләштеләр. Алар үзләренең шәкертләрен Херод тарафдарлары белән бергә Гайса янына җибәрделәр. "Остаз", диделәр алар. "Синең дөрес кеше булуыңны һәм Аллаһы юлына хакыйкать буенча өйрәтүеңне без беләбез. Кешеләрнең синең хакта нәрсә уйлаганнары сиңа мөһим түгел, чөнки син кешене кешедән аермыйсың. Шуңа күрә әйтче безгә, син ничек уйлыйсың? Кайсарга салым түләүне канун рөхсәт итәме, әллә юкмы?" Әмма Гайса аларның явыз ниятләрен белеп җавап бирде. "Сез нигә мине сыныйсыз, монафиклар? Салымны нинди акча белән түлисез? Аны миңа күрсәтегез." Алар аңа динар бирделәр. "Монда кемнең сурәте һәм кемнең исеме?" дип сорады алардан Гайса. "Кайсарныкы", дип җавап бирделәр тегеләр. "Димәк, Кайсарныкын Кайсарга, ә Аллаһыныкын Аллаһыга бирегез." Диде шуннан соң аларга Гайса. Бу сүзләрне ишетеп алар хәйран калдылар һәм аны калдырып киттеләр. Шул ук көнне Гайса янына садукилар килделәр. Алар исә үлгән кешеләрнең тирелүен инкар итәләр иде. Алар Гайсага мондый сорау бирделәр: "Остаз, Муса канунда әйткән, әгәр берәү бала тудырмыйча үлеп китсә, аның тол хатынына бер туганы өйләнсен һәм үлгән бер туганының буынын дәвам иттерсен. Менә безнең арабызда 7 туган бар иде. Беренчесе өйләнгән, бала тудырмыйча хатынын туганына хатынлыкка калдырып үлеп киткән. Икенчесе дә, өченчесе дә һәм барлык 7-се белән дә шулай булган. Ә ахырда хатын үлеп киткән. Шулай булгач, үлеләр терелгән вакытта ул аларның кайсысының хатыны булачак? 7-се дә аның ире булган бит." "Сез ялгышасыз, чөнки изге язманы да Аллаһы кудрәтендә белмисез", дип җавап бирде Гайса. "Үлгәннәр терелеп торганда, алар өйләнмәячәкләр дә, кияүгә дә чыкмаячаклар. Алар күктәге фәрештәләрдәй булачаклар.
Ә үлгәннәрнең терелеп тору мәсьәләсенә кагылсак, Аллаһның әйткәннәрен сез укымадыгызмы? Ул әйткән: "Мин Ибраһим Аллаһысы, Исхак Аллаһысы һәм Яқуб Аллаһысы." Аллаһы үлеләр Аллаһысы түгел, бәлки тереләр Аллаһысы. Гайсәне тыңлаган халык аның тәгълиматына таң калды. Гайсәнең садукиларны эндәшмәслек итүен ишеткәч, фарисилар бергә җыелдылар. Аларның берсе, канунчы, аның сүзләреннән гаеп табу нияте белән сорады. Остаз, канунда кайсы әмер иң мөһиме? Раббы Аллаһыңны бөтен йөрәгең, бөтен җаның һәм бөтен акылың белән ярат, диде Гайсә. Бу беренче һәм иң мөһим әмер. Икенчесе дә шундый ук. Якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат. Бөтен Муса кануны һәм пәйгамбәрләр шушы ике әмергә нигезләнгәннәр. Фарисилар исә бергә җыелгач, Гайсә алардан сорады. Сез Мәсих хакында нәрсә уйлыйсыз? Чыгышы буенча ул кем улы? Давыт улы, дип җавап бирделәр алар. Ә ни өчен Давыт изге рух белән илһамланып, Мәсихне Раббы дип атый? Ул бит Раббы Аллаһы минем Раббыма әйтте: "Мин дошманнарыңны салганчы синең аякларың астына утыр минем уң ягымда", диде. Шулай итеп Давыт аны Раббы дип атый икән, ничек инде ул аның улы була ала? Беркем дә аңа җавап кайтара алмады. Шушы көннән алып, бер кеше дә Гайсәдән нәрсә дә булса сорарга батырчылык итмәде. 23-нче бүлек. Шуннан соң Гайсә халыкка һәм үзенең шәкертләренә мөрәҗәгать итте. Хукук буенча Муса урынын фарисейлар һәм канунчылар алдылар. Шуңа күрә аларның сезгә кушканнарын тыңлагыз һәм үтәгез. Әмма алар кебек эшләмәгез. Чөнки алар үзләре өйрәткәннәре буенча гамәл кылмыйлар. Алар кешеләр җилкәсенә авыр йөкләр салалар, ә үзләре бармаклары белән дә кыймылдатырга теләмиләр. Нәрсә генә эшләсәләр дә аны кешеләр күрсен дип эшлиләр. Алар маңгайларындагы һәм кулларындагы дугалар салган тартмашыкларын киңәйтәләр, күлмәк чукларын озынайталар. Мәҗлесләрдә алар иң түрдә, гыйбадәтханәләрдә иң яхшы урыннарга утырырга яраталар. Җыелыш мәйданнарында үзләрен ихтирам итеп сәламләүне һәм кешеләрнең аларны остаз дип атауларын яраталар. Ә сезне остаз дип атамасыннар. Чөнки сезнең тик бер остазыгыз бар, һәм сез бер-берегезгә туганнар. Җирдә ата дип беркемне дә атамагыз. Сезнең тик бер күктәге атагыз бар. Сезне нәсихәтче дип тә атамасыннар. Чөнки сезнең бердән-бер нәсихәтчегез Мәсих. Ә арагыздагы иң биеге сезнең өчен хезмәтче булсын. Үзен үзе күтәрүчене Аллаһы түбәнсетер, ә үзен түбәнсеткәнне Аллаһы күтәрер. Кайгы сезгә, фарисейлар һәм канунчылар, монафиклар! Сез кешеләрдән күкләр патшалыгын бикләп куясыз. Үзегез дә кермисез, керергә теләүчеләрне дә кертмисез. Кайгы сезгә, канунчылар һәм фарисейлар! Сез монафиклар! Тол хатыннарның йортларын үзегезгә аласыз һәм кешеләр күрсен дип узак итеп дуга кыласыз. Булар өчен тагын да катрак хөкемгә тартылачаксыз. Кайгы сезгә, канунчылар һәм фарисейлар, монафиклар! Тик берәүне генә булса да иманыгызга китерер өчен сез диңгезләр һәм коры җирләр аша үтәсез. Ә инде берәрсен китерсәгез, аны үзегезгә караганда да җәһәннәмгә икеләтә лаеклы итәсез. Кайгы сезгә, сукыр юлбашчылар! Сез Аллаһы йорты белән ант иткәннең анты бернигә дә тормый, ә Аллаһы йортының алтыны белән ант итсә, ул аны үтәргә тиеш дип өйрәтәсез. Сукыр ахмаклар! Кайсысы мөһимрәк? Алтынмы, әллә алтынны изге итүче Аллаһы йортымы? Һәм тагын әйтәсез, корбан китерү урыны белән ант иткәннең анты бернигә дә тормый, ә корбан китерү урынындагы бүләк белән ант итсә, ул аны үтәргә тиеш. Сукырлар! Кайсысы мөһимрәк? Бүләкме, әллә бүләкне изге итүче корбан китерү урынымы? Шуңа күрә корбан китерү урыны белән ант итүче кеше, аның белән дә, аның өстендәге бөтен нәрсә белән дә ант иткән була. Һәм Аллаһы йорты белән ант итүче кеше аның белән дә, аның эчендә яшәүче белән дә ант иткән була. Күк белән ант иткән кеше Аллаһы тәхете белән һәм анда утыручы белән ант иткән була. Кайгы сезгә, канунчылар һәм фарисейлар, монафиклар! Сез бөтнекнең, укропның, ак әниснең уннан бер өлешен бирәсез, ә канундагы иң мөһим нәрсәне, гаделлекне,
шәфкатьлелекне һәм тугрылыкны читтә калдыргансыз. Менә буларны үтәргә һәм канунның калган өлешләрен дә онытмаска кирәк иде. Сукыр юлбашчылар, сез ширкине сүзеп аласыз, дөяне йотасыз. Кайгы сезгә канунчылар һәм фарисейлар, мунафиклар, кәсәләрнең һәм савытларның тышкы ягын чистартасыз, эче исә урлашу һәм кумсызлык белән тулы. Сукыр фарисей, элек кәсәләрнең эчен чистарт, шуннан соң аның тышы да чиста булыр. Кайгы сезгә канунчылар һәм фарисейлар, мунафиклар, сез агартылган төрбәләр кебек, тыштан алар матур булып күренәләр, эчләре исә мәйет сөякләре һәм төрле шакшылык белән тулы. Сез дә шулай ук, тыштан кешеләргә тәкъва булып күренәсез, эчегез тулы икейөзлелек һәм канунсызлык. Кайгы сезгә канунчылар һәм фарисейлар, мунафиклар, сез пәйгамбәрләр өчен төрбәләр төзисез һәм тәкъваларның кабер һәйкәлләрен бизисез. Сез ата-бабаларыбыз чорында яшәгән булсак, алар белән бергә пәйгамбәрләрнең канун түгүдә катнашмаган булыр идек дисез. Шулай итеп, үзегезгә каршы үзегез шаһидлек итәсез. Сез пәйгамбәрләрне үтерүче ата-бабаларыгызның уллары. Шулай ата-бабаларыгыз башлаганны тәмамлагыз. Сез йыланнар һәм йылан тукымы. Сез хөкемнән һәм җәһәннәмнән ничек качарга уйлыйсыз? Шуңа күрә мин сезгә пәйгамбәрләрне, акыл ияләрен һәм устазларны җибәрәм. Берәүләрен сез үтерерсез, хашка кадакларсыз, башкаларын гыйбадәтханәләрдә камчылатып шәһәрдән шәһәргә куарсыз. Шулай итеп җирдә түгелгән бүтән тәкъваларның каны сезнең башка төшәчәк. Тәкъва Хавил каныннан алып курбан китерү урыны белән изге йорт арасында сез үтергән Берихия улы Закария канына кадәр. Сезгә хак сүз әйтәм. Буларның һәммәсе шушы буын кешеләренә төшәчәк. Иерусалим, пәйгамбәрләрне үтерүче һәм үзеңә җибәрелгәннәрне ташлар атып үтерүче Иерусалим. Кош үзенең балаларын канаты астына җыйган кебек, мин дә синең кешеләреңне ничә тапкыр шулай бергә җыярга теләдем, әмма сез теләмәдегез. Инде тыңлагыз. Сезнең изге йортыгыз ташландык хәлдә калдырылыр. Чөнки сезгә әйтәм, Раббы исеме белән килүче мөбарәк дип сез әйтәчәк вакыт җитми торып, мине күрмәссез. 24-нче бүлек. Гайса Аллаһы йортыннан чыгып киткәндә, аның игътибарын Аллаһы йортының биналарына юнәлтер өчен янына шәкертләре килделәр. Гайса: "Буларның һәммәсен дә күрәсезме?" диде. "Шуны белегез. Монда таш өстендә таш калмаячак. Барысы да җимереләчәк." Ул үзегенә Зәйтүн тавында утырганда, янына шәкертләре килде. "Бу кайчан булыр икән, безгә әйтче. Без синең килүеңне һәм бу дөньяның бетәчәген нинди билге аша беләчәкбез?" дип сорадылар алар. Гайса җавап бирде. "Сак булыгыз, сезне алдамасыннар. Чөнки күпләр минем исемем белән килеп, мин Мәсих дип әйтерләр, һәм күпләрне алдарлар. Сез якындагы сугышлар тавышын һәм ерактагы сугышлар хакында хәбәрләр ишетерсез. Карагыз, курыкмагыз, шулай булырга тиеш. Әмма бу әле ахыры түгел. Халык халыкка һәм патшалык патшалыкка каршы чыгар, урыны белән ачлык һәм җир тетрәүләр булыр. Әмма буларның барысы тулгак тоту газапларының башлануы гына әле. Шушы вакытта сезне газаплауга бирерләр һәм үлемгә тартырлар. Бүтән халыклар да минем өчен сезне нәфрәт итәр. Шул вакытта күпләр иманнан ваз кичәр, бер-берсенә хыянат итәр һәм бер-берсен нәфрәт итәр. Һәм күп ялган пәйгамбәрләр килеп күпләрне алдар. Явызлык көчәйгәнлектән күпләрнең мәхәббәте суыныр. Әмма ахырга тикле чыдаган кеше кутылыр. Барча халыклар да ишетсен өчен патшалык хакындагы бу яхшы хәбәрне бүтән җиһанда таратырлар. Менә шуннан соң ахыры килер. Шуңа күрә сез Данил пәйгамбәр язган ташландык хәлдә калдыручы ширканыч нәрсәнең изге урында туруын күргәч, бу сүзләрне укыган кеше аңласын, Яһудия җирендә булганнар тауларга качсыннар. Өй түбәсендә булганнар әйберләрен алырга дип өйгә төшеп тормасын. Кырда булганнар исә үз киеме артыннан өенә кайтмасын. Ул көннәрдә йөкле хатыннарга һәм бала имезүчеләргә кайгы. Качуыгыз кышка һәм шимбә көненә туры килмәсен иде дип дуга кылыгыз. Чөнки ул вакытта дөнья яратылганнан бирле бүгенге көнгә кадәр булмаган һәм булмаячак зур афәт килер. Әгәр ул көннәр кыскартылмаса, һич кем исән кала алмас иде.
Әмма сайланганнар хакына ул көннәр кыскартылачак. Әгәр сезгә шул вакытта "Кара, Мәсих менә монда" яки "Ул тегендә" дип әйтсәләр, ышанмагыз. Чөнки ялган мәсихләр һәм ялган пәйгамбәрләр килерләр. Әгәр килеп чыкса, хәтта сайланганнарны да алдау өчен искиткеч галәмәтләр һәм мөгъҗизалар күрсәтерләр. Менә мин сезгә барысы хакында алдан әйттем. Шулай итеп, әгәр "Кара, ул шүлдә" дисәләр, анда бармагыз. Яки менә ул эчке бүлмәләрдә дисәләр, ышанмагыз. Чөнки Адәм улының килүе күкне көнчыгыштан көнбатышка кадәр яшен ярып үткән кебек булыр. Айда мәйет булса, үләксә кошлары шунда җыелыр. Һәм шунда ук ул көннәрдәге афәттән соң кояш каралыр, ай яктыртмас, күкләрдән йолдызлар коелыр һәм күк кодрәтләре селкетелер. Шуннан соң күктә Адәм улының билгесе күренер. Һәм аның күк болытлары өстендә кодрәт һәм балкып торган бөек дан белән килүен күреп, җирнең бөтен халыклары кычкырып бик нык кайгырырлар. Адәм улы үзенең фәрештәләрен көчле быргы тавышы белән җибәрер. Һәм алар җирнең дүрт почмагыннан, дөньяның бер читеннән алып икенче читенә кадәр аның сайланганнарын җыярлар. Инҗир агачыннан гыйбрәт алыгыз. Аның ботаклары бөреләнеп, яфрак ярган чакта, сез тиздән җәйнең җитәчәген беләсез. Шулай ук сез дә буларның һәммәсен күргәндә, шуны белерсез. Ул вакыт якын, инде ишек төбендә. Сезгә хак сүз әйтәм. Бу буын алышынырга өлгермәс, булар һәммәсе дә гамәлгә ашыр. Күк һәм җир юкка чыгачак, әмма минем сүзләрем һич кайчан юкка чыкмаячак. Ул көннең һәм сәгатьнең кайчан булуы хакында һич кем белми. Күктәге фәрештәләр дә, угыл да. Бу турыда бары тик Ата гына белә. Нух көннәрендә ничек булган булса, Адәм улы килгән вакытта да шулай булачак. Чөнки ул көннәрдә кешеләр туфан килгәнче ашаганнар, эчкәннәр, өйләнгәннәр һәм кияүгә чыкканнар. Нух көймәгә кергән көнгә кадәр шулай булган. Туфан килеп барында агызып киткәнгә кадәр алар төшенмәгәннәр. Адәм улы килгән вакытта да нәкъ шулай булачак. Ул вакытта кырда ике кеше булыр. Берсе алыныр, икенчесе калдырылыр. Бер кул тегермәнендә тартучы ике хатынның берсе алыныр, икенчесе калдырылыр. Шуңа күрә уяу булыгыз. Раббыгыз кайсы көндә киләчәген сез белмисез ди. Шуны аңлагыз. Йорт хуҗасы каракның төнлә белән кайсы сәгатьтә киләсен белсә, ул йокламаган булыр иде һәм аңа үз йортына керергә ирек бирмәгән булыр иде. Шуңа күрә сез дә әзер булыгыз. Адәм улы сез көтмәгән сәгатьтә киләчәк. Шулай итеп, ышанычлы һәм акыллы хезмәтче нинди була соң? Ризыкны үз вакытында өләшү өчен аны хуҗасы барлык хезмәтчеләре өстеннән куйган. Хуҗасы кайткач, аның шулай эшләвен күрсә, менә шул хезмәтче сәгадәтле. Сезгә хак сүз әйтәм, хуҗасы аны бөтен милке өстеннән башлык итеп куяр. Ләкин ул хезмәтче начар булса, һәм хуҗам тиз генә кайтмас әле дип уйлап, башка хезмәтчеләрне кыйный башласа, ә үзе эчкечеләр белән ашап эчә башласа, хуҗасы ул көтмәгән көндә һәм уйламаган сәгатьтә кайтып керер дә, аны җәзага тартыр һәм мунафиклар белән бер язмышка дучар итәр. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр. 25-нче бүлек. Күкләр патшалыгы ул вакытта менә нәрсәгә охшар. Күз алдыгызга китерегез. 10 кыз, кулларына яктырткычлар алып, кияү каршыларга чыккан. Аларның 5-се ахмак, ә 5-се исә акыллы булган. Ахмаклары яктырткычларын алганнар, ә үзләре белән май алмаганнар. Акыллылар исә яктырткычлар белән бергә чүлмәкләрдә май да алганнар. Кияү тоткарланганлыктан кызлар йокымсырый башлаганнар һәм йоклап киткәннәр. Төн уртасында кияү килә, аны каршыларга чыгыгыз дип кычкырган тавыш ишетелгән. Шул вакытта бөтен кызлар уянып китеп, яктырткычлары яхшырак янсын өчен аларны рәтләгәннәр. Ахмаклары акыллыларга: "Безнең яктырткычларыбыз сүнә, безгә май бирегезче" дип әйткәннәр. Ә акыллылары: "Юк, безнең май бөтенебезгә дә җитмәс. Алай булмасын өчен сатучыларга барып май сатып алыгыз" дигәннәр. Әмма алар сатып алырга дип киткән арада кияү килеп җиткән. Кияүне каршылау өчен барында әзерләп куйган кызлар аның белән бергә туй мәҗлесенә киткәннәр һәм алар артыннан ишек ябылган. Аннан соң калган кызлар да килгәннәр. "Әфәнде, безгә аш" дип әйткәннәр алар. Ләкин ул: "Хак сүз сезгә әйтәм, мин сезне белмим" дип җавап кайтарган. Шуңа күрә уяу булыгыз. Сез бит көнен дә, сәгатен дә белмисез. Диде Гайса.
Чөнки ул менә моңа охшаш булыр. Бер кеше чит илләргә киткәндә хезмәтчеләрен чакырып алып, аларга үзенең милкен ышандырып калдырган. Һәр кайсына сәләтенә карап, берсенә ул 5 талант, икенчесенә 2 талант һәм өченчесенә 1 талант күләмендә акча калдырган. Үзе китеп барган. 5 талант алганы шунда ук эшкә керешеп, тагын 5 талант казанган. 2 талант алганы да шулай ук тагын 2 талант казанган. 1 талант алганы исә китеп, хуҗасының акчаларын җиргә күмеп куйган. Күп вакыт үткәннән соң хезмәтчеләрнең хуҗалары әйләнеп кайткан һәм алардан хисаплашуларын таләп иткән. 5 талант алганы тагын 5-не китергән. Хуҗам дигән ул, син миңа 5 талант бирдең. Кара, мин тагын 5-не эшләп таптым. Хуҗасы аңа әйткән, яхшы эшләгәнсең. Син яхшы һәм тугры хезмәтче. Кичкенә эштә син тугры булдың. Мин сиңа зурысын җикләрмен. Килеп, минем шатлыгымны уртаклаш. 2 талант алганы да килгән һәм әйткән, хуҗам, син миңа 2 талант бирдең. Менә мин тагын 2 талант эшләп таптым. Хуҗасы аңа әйткән, яхшы эшләгәнсең. Син яхшы һәм тугры хезмәтче. Кичкенә эштә син тугры булдың. Мин сиңа зурысын җикләрмен. Килеп, минем шатлыгымны уртаклаш. Инде 1 талант алганы килгән һәм әйткән, хуҗам, мин синең каты бәгырьле кеше икәнеңне белдем. Үзең чәчмәгән җирдә урасың, утыртмаган җирдә җыясың. Мин синнән курыктым һәм акчаңны җиргә күмдем. Менә алар, ал үзеңнең акчаларыңны. Хуҗасы җавап кайтарган, яраксыз һәм ялкау хезмәтче. Үзем чәчмәгән җирдә уруымны, утыртмаган җирдә җыюымны белдең. Шуңа күрә сиңа минем акчаларымны әйләнешкә кертергә кирәк иде. Мин әйләнеп кайткач үземнекен табышы белән алган булыр идем. Шулай итеп, аннан 1 талантны алыгыз да 10 таланты булганга бирегез. Чөнки кемнең бар, аңа тагын бирелер, һәм аның артыгы белән булыр. Кемнең юк, аның булган нәрсәсе дә тартып алыныр. Бу булдыксыз хезмәтчене тышкы караңгылыкка чыгарып ташлагыз. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр. Адәм улы үзенең даны белән һәм үзенең барлык фәрештәләре белән килгәч, шөһрәтле тәхетенә утырачак. Һәм аның каршына барча халыклар китереләчәк. Ул, көтүче сарыкларны кәҗәләрдән айырган кебек, кешеләрне 2-гә айырачак. Сарыкларны үзенең уң ягына, кәҗәләрне исә сул ягына бастырыр. Шунда уң ягында торучыларга патша, килегез, минем атамнан фатиха алганнар. Дөнья яратылган көннән бирле сезнең өчен әзерләп куелган патшалыкны мирас итеп алыгыз. Чөнки ач идем, сез мине ашаттыгыз. Сусаган идем, сез мине эчерттегез. Мин чит илдән килдем, сез мине өегездә кабул иттегез. Ялангач идем, сез мине киендердегез. Авырган идем, сез мине кайгырттыгыз. Төрмәдә идем, сез минем яныма килдегез, дип әйтер. Шунда тәкъвалар, Раббыбыз, синең ач булуыңны күреп без кайчан ашаттык? Сусаганыңны күреп кайчан эчерттек? Синең чит илдән килгәнеңне күреп кайчан сыеныр урын бирдек? Ялангач булуыңны күреп кайчан киендердек? Авырганыңны һәм төрмәдә утырганыңны күреп кайчан синең яныңа бардык, дип сорарлар. Һәм патша аларга җавабында, сезгә хак сүз әйтәм. Минем кичкенә туганнарымның берсенә нәрсә генә эшләгән булсагыз да, миңа эшләгән буласыз, дип әйтер. Аннан соң ул үзенең сул ягында торучыларга әйтер. Китегез минем янымнан, ләгънәт төшкәннәр. Иблискә һәм аның фәрештәләренә билгеләп куелган мәңгелек утка барыгыз. Чөнки мин ач идем, сез ашатмадыгыз. Сусаган идем, сез эчертмәдегез. Чит илдән килгән идем, сез мине өегездә кабул итмәдегез. Ялангач идем, сез мине киендермәдегез. Авыру чагымда һәм төрмәдә утырганда сез яныма килмәдегез. Шунда тегеләре дә, Раббыбыз, кайчан без синең ач булуыңны, сусавыңны, чит илдән килгәнеңне, ялангач, авыру булуыңны, төрмәдә утыруыңны күреп сиңа ярдәм итмәдек, дип сорарлар. Һәм шул чакта ул, сезгә хак сүз әйтәм. Бу кичкенә туганнарымның берсенә эшләмәгән нәрсәне миңа да эшләмәдегез, дип җавап бирер. Һәм алар мәңгелек җәзага, тәкъвалар мәңгелек тормышка барачак. 26-нчы бүлек. Гайса бу сүзләрен тәмамлагач, шәкертләренә әйтте. 2 көннән коткарылу бәйрәме буласын сез беләсез. Ул көннәрдә Адәм улын хаҗка кадакларга тапшырачаклар. Шул вакытта баш руханилар һәм Исраил халкының аксакаллары
Каяфәс исемле иң баш руханиның сараенда җыелдылар һәм Гайсәне хәйлә белән кулга алып үтерергә сүз куештылар. Ләкин халык арасында фитнә килеп чыкмасын өчен бәйрәм вакытында булмасын, диделәр алар. Гайсә Бәйтәниядә махаулы Шимунның өендә иде. Ул анда ашаган вакытта аның янына бик кыйммәтле хушислы май салынган алебастр савыт тотып бер хатын килде һәм майны Гайсәнең башына куйды. Һәм моны күргән шәкертләре ачуланып, «Хуш исле майны нигә алай әрәм итәргә?» диделәр. Ул майны зур бәягә сатып, акчасын фәкыйрьләргә өләшергә була иде бит. Әмма шәкертләренең канәгатьсезлеген белгән Гайсә, «Ник сез бу хатынга сүз әйтәсез? Минем өчен ул яхшы эш эшләде. Фәкыйрьләр сезнең белән һәр вакыт булалар, ә мин исә сезнең белән һәр вакыт булмам. Ул хатын минем тәнемә май куеп, мине күмәргә әзерләде. Сезгә хак сүз әйтәм. Бу яхшы хәбәр дөньяның кайсы гына почмагында таратылмасын. Бу хатынны искә алып, аның нәрсә эшләгәне хакында сөйләячәкләр», диде. Шуннан соң 12 шәкертнең берсе, Яһуд Искариот исемлесе, баш руханилар янына барып, «Әгәр сезгә Гайсәне тапшырсам, миңа нәрсә бирерсез?» диде. Алар аңа 30 көмеш тәңкә санап бирделәр. Шушы вакыттан алып, ул Гайсәне аларның кулларына тапшыру өчен уңай вакыт эзли башлады. Төче күмәч бәйрәменең беренче көнендә үк шәкертләре Гайсә янына килеп, «Коткарылу бәйрәме ашын синең өчен кайда әзерләвебезне телисең?» дип сорадылар. Гайсә аларга шәһәрдәге бер кешегә барып, аңа, «Безнең устазыбыз, минем билгеләгән сәгатем якынлашты. Үземнең шәкертләрем белән коткарылу бәйрәме ашын синдә ашармын дип әйтергә кушты диегез», диде. Шәкертләре Гайсә кушкан үтәделәр һәм коткарылу бәйрәме ашын әзерләделәр. Кич җиткәч, Гайсә 12 шәкерте белән бергә өстәл артына утырды. Алар ашап утырган чакта Гайсә, «Мин сезгә хак сүз әйтәм. Сезнең берегез миңа хыянәт итәчәк», диде. Алар хафага төшеп, берсе артыннан берсе, «Раббым, мин түгелдер бит?» дип сорый башладылар. Ә ул аларга әйтте, «Минем белән бергә бер савытта икмәк манучы кеше миңа хыянәт итәчәк. Изге язмада язылганча Адәм улы китә. Әмма Адәм улына хыянәт итүче кешегә кайгы. Ул кеше бөтенләй дә тумаган булса, аның өчен яхшырак булыр иде». Шуннан соң хыянәт итәчәк Яһуд аңардан, «Устаз, мин түгелдер бит?» дип сорады. «Моны син үзең әйттең», дип җавап бирде Гайсә. Алар ашаган чакта Гайсә икмәк алып шөкранә кылды һәм аны сындырып шәкертләренә бирде. «Алып ашагыз. Бу минем тәнем», диде ул. Һәм кәсәне алып шөкранә кылды һәм аны аларга бирде. «Шуңардан эчегез. Барыгыз да эчегез. Бу гөнаһлар кичерелсен өчен күпләр өчен түгелә торган минем каным. Ул Аллаһы килешүен раслый торган кан. Мин сезгә әйтәм, бүгеннән алып, атам патшалыгында сезнең белән бергә яңа шәраб эчәчәк көн җитми торып, мин йөзем җимеше шәрабын эчмәячәкмен», диде Гайсә. Мәдхия җырлаганнан соң алар Зәйтүн тауына киттеләр. Шунда Гайсә аларга, «Изге язмада көтүчене һәлак итәрмен һәм сарыклар таралышырлар дип язылганча, сез барыгыз да бу төндә минем аркада ышанычыгызны югалтачаксыз. Әмма мине терелтеп торгызылганнан соң, мин Галилеягә сездән алда барырмын», дип әйтте. Петр исә, «Синең аркада барысы да ышанычларын югалтсалар да, мин һич кайчан югалтмам», дип каршы төште. Ләкин Гайсә аңа әйтте, «Сиңа хак сүз әйтәм. Бу төнне әтәч кычкырганчы син миннән 3 тапкыр ваз кичәчәксең. Синең белән үләргә туры килсә дә, мин синнән һич кайчан ваз кичмәячәкмен», диде Петр. Башка шәкертләре дә шулай диделәр. Шуннан соң Гайсә шәкертләре белән Гитсемани дип аталган урынга китте. Килеп җиткәч, ул шәкертләренә әйтте, «Мин анда барып дуга кылыйм. Сез монда утырып торыгыз». Ул үзе белән Петрне һәм Зебедәйнең ике улын алды.
Гайсәне авыр кичерешләр һәм җан сыкрануы били башлады. Ул аларга: Минем җаным чиктән тыш газап кичерә. Монда көтегез һәм минем белән бергә уяу булыгыз, диде. Ул читкәрәк китте һәм җиргә йөзтүбән капланып дуга кылды. Атам, әгәр мөмкин булса, мине бу газаплар кесәсеннән арындырчы. Хәер, мин теләгәнчә түгел, ә син теләгәнчә булсын. Гайсә шәкертләре янына әйләнеп килгәндә алар йоклый иде. Ничек сез минем белән бергә бер сәгатьтә йокламыйча түзә алмадыгыз? Диде ул Питергә. Уяу булыгыз. Вәсвәсәгә дучар булмас өчен дуга кылыгыз. Рух көчле, әтән хәлсез. Гайсә икенче тапкыр читкә китеп тагын дуга кылды. Атам, миңа бу кәсәне эчмичә үткәрергә мөмкин булмаса, синең ихтыярың буенча булсын. Әйләнеп килгәч, аларның тагын йоклауларын күрде. Аларның күзләрен йокы баскан иде. Аларны калдырып, Гайсә тагын читкәрәк китте һәм өченче тапкыр шул ук сүзләрне әйтеп дуга кылды. Шуннан соң шәкертләре янына әйләнеп килеп, аларга: Сез һаман йоклыйсызмы? Ял итәсезме? Менә Адәм улы гөнаһлылар кулына тапшырылачак вакыт җитте. Торыгыз, киттек. Карагыз, миңа хыянат итүче килә. Дип әйтте. Гайсәле әйтеп тә бетермәде, 12 шәкертенең берсе Яһүд килеп чыкты. Аның белән бергә баш руханилар һәм аксакаллар җибәргән күп санлы халык төркеме кылычлар һәм чукмарлар күтәреп килде. Хыянатчы: Мин кемне үпсәм, шул Гайсә булыр. Аны кулга алыгыз. Дип, алар белән алдан ук сүз куешкан иде. Яһүд шунда ук Гайсә янына килде. Исәнме, Стас? Диде ул һәм Гайсәне үбеп алды. Әмма Гайсә аңа әйтте: Син нәрсә өчен килгән булсаң, шуны эшлә, дустым. Шуннан соң Яһүд белән булган кешеләр алга чыктылар һәм Гайсәне кулга алып сак астына куйдылар. Гайсә белән булганнарның берсе кулын сузып, кылычын чыгарды һәм иң баш рухани хезмәтчесенә селтәнеп, аның колагын чабып үзде. Шунда Гайсә аңа: Кылычыңны кынына тыгып куй. Кылыч алучы һәркем кылычтан һәлак булыр. Әллә мин атама мөрәҗәгать итә алмыйм дип уйлыйсыңмы? Ул шунда ук миңа 12 гаскәрдән дә артыграк фәрештәләрен җибәргән булыр иде. Әмма изге язмаларда булар булырга тиеш дип язылганнар ничек гамәлгә ашсын? Дип әйтте. Шуннан соң Гайсә халык төркеменә: Юлбасар тотарга чыккан кебек, сез мине тотарга кылычлар һәм чукмарлар күтәреп килгәнсез. Мин һәр көнне Аллаһы йортында утырып өйрәттем, һәм сез мине кулга алмадыгыз. Әмма булар һәммәсе пәйгамбәрләрнең язганнары гамәлгә ашсын өчен булды. Диде. Шуннан соң барлык шәкертләре аны калдырып качып киттеләр. Гайсәне кулга алган кешеләр аны иң баш рухани Каяфәс янына китерделәр. Анда канунчылар һәм аксакаллар җыелган иде инде. Ә Питер исә арттарак калып, иң баш руханиның ишек алдына кадәр Гайсә артыннан барды. Һәм эчкә кереп, буларның һәммәсенең нәрсә белән бетүен күрергә теләп, сакчылар белән бергә утырды. Ә баш руханилар һәм бөтен югары киңәшмә Гайсәне үтертү өчен аңа каршы ялган шаһидлек табарга тырыштылар. Әмма күп ялган шаһидләр килеп ялганласалар да, бернинди гаип таба алмадылар. Ниһаять, шаһидлек күрсәтеп, 2 кеше чыкты. Алар: Бу кеше мин Аллаһы йортын җимереп, 3 көн эчендә яңадан төзи алам дип әйтте. Диделәр. Иң баш рухани торып Гайсәгә: Буларның гаипләүләренә бер ничек тә җавап кайтармыйсыңмы? Дип әйтте. Әмма Гайсә эндәшмәде. Шуннан соң иң баш рухани аңа: Сине тере Аллаһы исеме белән әйтергән димен. Әйт безгә, син Мәсихме, Аллаһы улымы? Диде. Гайсә аңа: Моны син үзең әйттең. Хәтта мин сезгә әйтәм, Адәм улының Құдрәт иясенең уң ягында утыруын һәм күк болытлары өстендә килүен күрерсез. Дип әйтте. Шунда иң баш рухани үз киемнәрен йыртып: Күферләнү бу! Нигә безгә тагын шаһитлар кирәк? Хәзер генә үзегез күперсезләр ишеттегез. Сез нинди карар чыгарасыз? Диде. Ул гаепле һәм үләргә тиеш.
дип җавап бирделәр калганнар. Шуннан соң алар Гайсаның битенә төкерделәр һәм кыйнадылар. Кайберләре суктылар һәм Эй, Мәсих! Пәйгамбәрлек итеп әйт безгә. Сиңа кем сукты? Диделәр. Питер исә тышта ишек алдында утыра иде. Аның янына хезмәтче кыз килде. Син дә бит Галилеялы Гайса белән булдың. Диде ул. Әмма Питер аларның барысы алдында ваз кичеп. Мин синең нәрсә хакында сөйләвеңне белмим. Диде. Ул капка янына килгәч, аны икенче хезмәтче кыз күреп, анда торучыларга. Менә бу кешедә Насаралы Гайса белән булган. Дип әйтте. Питер тагын ант итеп ваз кичте. Мин ул кешене белмим. Бираздан анда торучы кешеләр аның янына килделәр. Син чыннан да аларның берсе бит. Чөнки ничек сөйләшүңнән беленеп тора. Диделәр алар. Питер ялганламавын тагын ант итеп әйтте. Мин ул кешене белмим. Әгәр сүзләрем дөрес булмаса, мине каһәр суксын. Нәкъ шул вакыт әтәч кычкырды. Гайсаның Әтәч кычкырганчы син миннән 3 тапкыр ваз кичәчәксең. Дип әйткән сүзләре Питерның исенә төште, һәм ул урам якка чыгып, бик каты елады. 27-нче бүлек. Иртән иртүк барлык баш руханиләр һәм халык аксакаллары киңәшләшеп, Гайсаны ничек үтерү турында сүз куештылар. Аны бәйләп, идарәче Пилатка алып барып тапшырдылар. Гайсага хыянат иткән Яһуд, аның үлемгә тартылганын белгәч, эшләгән эшенә үкенеп, баш руханиләргә һәм аксакалларга 30 көмеш тәңкәне кайтарып бирде һәм Гунах кылдым. Гунахсыз канны саттым мин. Диде. Безгә ни? Ул синең эшең. Дип җавап бирделәр тегеләр. Һәм ул тәңкәләрне Аллаһ йортында атып бәрде дә китеп асылынды. Баш руханилар тәңкәләрне алдылар һәм Буларны садака сандыгына салу канунсыз. Бу канлы тәңкәләр, диделәр. Алар киңәшләшеп, бу тәңкәләргә үлгән чит ил кешеләрен күмәр өчен чүлмәкче җирен сатып алырга дигән карар чыгардылар. Шуңа күрә бу җир кан җире дип атала башлады һәм хәзерге көнгә кадәр шулай атала. Шул вакытта Иеремия пәйгамбәр аша әйтелгән сүзләр гамәлгә ашты. Алар Исраил халкы тарафыннан аның өчен билгеләнгән бәяне 30 көмеш тәңкәне алдылар. Һәм Раббы миңа кушканча, ул акча белән чүлмәкче җирен сатып алдылар. Гайса идарәче каршына бастырылды. Син Яһудлар патшасымы? Дип сорады аңардан Пилат. Моны син үзең әйтәсең. Дип җавап бирде Гайса. Баш руханилар һәм аксакаллар аны гаепли башлагач, ул аларга җавап бирмәде. Шуннан соң Пилат: Үзеңә каршы шул кадәр күп гаепләүләрне ишетмисең мәллә син? Дип сорады. Әмма Гайса җавап итеп бер сүз дә әйтмәде. Моның белән ул идарәчене бик нык гаҗәпләндерде. Гадәттәгечә идарәче бәйрәм уңае белән халык сораган бер тоткынны азат итә торган иде. Ул вакытта даны киң таралган Бараб исемле бер тоткын бар иде. Шуңа күрә халык җыелгач, Пилат алардан сорады. Кемне сезгә азат итүемне телисез? Барабнымы? Әллә Мәсих дип аталган Гайсанымы? Чөнки Пилат Яһуд башлыкларының Гайсаны көнләшү аркасында тотып биргәннәрен белә иде. Ул хөкем итү урынында утырган чакта хатыны аңа: Бу тәкъвә кешегә каршы бер нәрсә дә эшләмә. Бүген төшемдә аның аркасында бик нык азапландым. Дип хәбәр иттерде. Баш руханилар һәм аксакаллар исә Барабны азат итүен, Гайсаны җәзага тартуын таләп итәргә дип халыкны тотырттылар. Идарәче халык төркеменнән: Сез кемне телисез? Сезгә икенең кайсысын азат итим? Дип сорады. Барабны! Дип җавап бирделәр алар. Мәсих дип аталган Гайса белән нәрсә эшлим? Дип сорады Пилат. Аны хашка кадакларга! Дип җавап бирде аларның барысы да. Ул нинди начарлык эшләгән соң?
дип сорады ул. Аны хашка кадакларга! Дип тагын да көчлерәк тавыш белән кычкырды җыелган халык. Пилат бер нәрсә дә эшли алмаган. Хәтта чуалыш чыгу мөмкинлеген күреп, су китерергә кушты һәм халык алдында кулларын юды. Бу кешенең үлемендә минем гаебем юк. Моңа сез җаваплы, диде ул. Аның каны безнең һәм безнең балаларыбыз өстендә булсын! Дип җавап бирде бөтен халык. Шунда Пилат аларга Барабны азат итте. Ә Гайсаны исә камчылаткач хашка кадаклатырга тапшырды. Шуннан соң гаскәриләр Гайсаны идарәченең сараена алып киттеләр. Аларның бөтен гаскәре Гайса тирәле җыелды. Алар Гайсаның киемнәрен салдырып, аңа 7 кызыл төстәге япанча кидерделәр. Шәнешкеле ботаклардан таҗ үреп, аның башына кидерделәр. Уң кулына таяк тоттырдылар һәм аның каршында тез чүгеп: Яшәсен яһүдләр патшасы! дип мыскылладылар. Аннары Гайсага төкерделәр. Таяк алып, аның белән башына сугып кыйнадылар. Мәсхәрәләүләрен тәмамлагач, алар Гайсадан япанчаны салдырып, аңа үз киемнәрен кидерделәр һәм хашка кадакларга алып киттеләр. Алар чыгып барганда, Күрнидән булган Шимон исемле бер кешене очраттылар. Аны Гайсаның хашын күтәреп барырга мәҗбүр иттеләр. Гөлгөтә, ягъни баш сөяге дип аталган урынга килеп җиткәч, алар Гайсага ут каты шәраб бирделәр. Әмма ул татып карагач, эчәргә теләмәде. Гайсаны хашка кадаклагач, алар жирәбә салышып, аның киемнәрен бүлештеләр. Һәм анда утырып сакладылар. Гайсаның баш өстенә аның гаебен күрсәтүче бу Гайса, яһүдләр патшасы дигән язма беркетеп куйдылар. Шул вакытта аның белән бергә 2 юлбасарны да кадакладылар. Берсен аның уң ягына, берсен сул ягына. Үтеп баручылар башларын шайкый-шайкый аны хурладылар. Син Аллаһы йортын җимерүче, һәм аны 3 көндә төзүче, үзеңне коткар! Аллаһ улы булсаң, төш хаштан! Диделәр алар. Шулай ук баш руханилар белән бергә канунчылар һәм аксакаллар да аны мыскылладылар. Башкаларны коткарды, ә үзен коткара алмый. Ә үзе Исраил патшасы. Төшсен хаштан, шунда без аңа ышанырбыз. Ул Аллаһыга ышана һәм үзен Аллаһы улы дип атый. Әгәр ул Аллаһыга яраклы булса, ул чакта аны Аллаһы коткарсын. Аның белән бергә кадакланган юлбасарлар да аны шундый ук сүзләр белән мәсхәрәләделәр. Көн уртасында бөтен җир өстен караңгылык каплап алды. Һәм көндезге сәгать 3-кә кадәр шулай булды. Ә сәгать 3-ләр тирәсендә Гайса каты тавыш белән: Эли, Эли, лема сабахтани. Ягъни: Эй Аллаһым, нигә син мине ташладың дип кычкырды. Анда торучыларның кайберләре аны ишетеп: Ильясны чакыра, диделәр. Шундаларның берсе йөгереп килеп, губка кисәген шәраб сиркәсенә манчып, аны таякка алды һәм Гайсага эчәргә бирде. Калган кешеләр аңа: Тукта, әйдә карыйк, Ильяс аны коткарырга килер микән? диделәр. Ә Гайса тагын бер тапкыр көчле итеп кычкырып җан бирде. Һәм менә Аллаһы йортындагы пәрдә өстән аска кадәр урталай йыртылды. Җир тетрәде, таш кыялар ярылды. Каберләр ачылып китеп, үлгән изгеләр арасыннан күбесе терелтеп торгызылдылар. Бу изгеләр каберләреннән чыктылар. Ә Гайса терелгәч, алар изге шәһәргә, Иерусалимга керделәр һәм күпләр аларны күрде. Йөзбашы һәм аның белән Гайсаны саклаучы гаскәриләр җир тетрәүне һәм башка вакыйгаларны күреп бик нык курыктылар. Ул чыннан да Аллаһы улы булган икән, диделәр. Анда ерактан карап торучы хатыннар да күп иде. Алар Гайсага Галилеядан ярып килгән һәм аңа хезмәт иткән иделәр. Алар арасында Магдалалы Мәрьям,
Якуб белән Йосыфның анасы Мәрьям һәм Зебедей улларының анасы бар иде. Кич белән Ариматайдан булган Йосыф исемле бай кеше килде. Ул да Гайсаның шәкерте иде. Пилат янына килеп, ул Гайсаның гәүдәсен алырга рөхсәт сорады. Шунда Пилат аның гәүдәсен Йосыфка бирергә кушты. Гәүдән алып, Йосыф аны чиста җитен тукымага төрде һәм күптән түгел таш тауны тишеп ясалган кабергә салды. Зур таш тәгәрәтеп алып килеп, кабер авызын каплап куйды һәм китеп барды. Ә Магдалалы Мәрьям белән икенче Мәрьям исә кабер каршында утыра иделәр. Икенче көнне, ул шимбә көн иде, Пилат янына баш руханилар һәм фарисилар килделәр. Әфәнде, бу ялганчының исән чагында мин 3 көннән соң терелтелеп торгызылачакмын дип әйткәнен хәтерлибез. Диделәр алар. 3нче көнгә кадәр каберне сакларга әмер бир. Югыйсә аның шәкертләре килеп гәүдәсен урлап китүләре мөмкин. Ә соңыннан халыкка ул үледән терелтеп торгызылды дип әйтерләр. Һәм бу соңгы ялган беренчесеннән дә яманрак булыр. Сакчылар алыгыз һәм барып белгәнегезчә каберне саклагыз, диде Пилат. Алар китеп, куркыныштан саклар өчен кабер авызын каплаган ташка мөһер сугып, каберне сакларга гаскәриләрен куйдылар. 28-нче бүлек. Шимбә көн үтеп, атнаның 1нче көненең таңында Магдалалы Мәрьям белән икенче Мәрьям каберне карарга бардылар. Кинәт бик каты җир тетрәде, чөнки Раббы фәрештәсе күктән төште һәм кабер янына килеп, ташын алдарып ташлады һәм шул таш өстенә утырды. Аның килүе яшен дә иде, ә киемнәре кар кебек ак иде. Сакчылар куркуларыннан калтырадылар һәм үле кебек катып калдылар. Фәрештә исә хатыннарга әйтте: Курыкмагыз. Мин сезнең башка кадакланган Гайсаны эзләүегезне беләм. Ул монда юк. Ул үзе әйткәнчә үледән терелтеп торгызылды. Килегез монда. Ул монда яткан иде. Барабыз. Тизрәк барып шәкертләренә Гайса үледән терелтеп торгызылды. Ул сездән алда Галилеяга бара. Сез аны шунда күрерсез дип әйтегез. Мин сезгә шуны әйтер өчен килдем. Хатыннар ашыгып кабер яныннан киттеләр. Куркып һәм бик нык шатланып, Гайсаның шәкертләренә сөйләргә дип йөгерделәр. Кинәт алар алдына Гайса үзе килеп чыкты. Иминлек сезгә, диде ул. Алар Гайса янына килеп, аның аякларын кочаклап, аның алдына тезләнделәр. Шунда: "Курыкмагыз", диде аларга Гайса. "Барыгыз, минем шәкертләремә Галилеягә барырга кушыгыз. Алар мине шунда күрерләр." Хатыннар киткәч, кайбер сакчылар шәһәргә барып, баш руханиларга булган бөтен хәлне сөйләп бирделәр. Баш руханилар аксакаллар белән җыелышып киңәшләшкәч, гаскәриләргә күп итеп акча бирделәр һәм аларга: "Без йоклаган вакытта аның шәкертләре төнлә килеп гәүдәсен урлап киткәннәр дип әйтегез. Бу хәбәр идарәчегә барып җитсә, борчылмагыз. Сезнең гаебегез юк дип без аны күндерә алырбыз", диделәр. Сакчылар акчаларны алып, ничек кушылган булса, шулай эшләделәр. Бу хәбәр яһүдләр арасында таралып, хәзерге көнгә кадәр яши. Ә Гайсаның 11 шәкерте исә Галилеягә, ул барырга кушкан тауга китте. Гайсаны күреп, алар аның каршында тезләнделәр. Әмма кайберләре шикләнделәр. Гайса алар янына килеп: "Күктә дә, җирдә дә бөтен хакимлек миңа бирелде. Шуңа күрә барыгыз һәм бөтен халыклар арасыннан миңа шәкертләр булдырыгыз. Аларны ата, угыл һәм изге рух исеме белән суга чумдырыгыз. Һәм мин сезгә кушканнарның барында үтәргә өйрәтегез. Һәм белегез, мин дөнья беткәнгә тикле һәр вакыт сезнең белән булам", дип әйтте.